TV. Hayırlı iş Qozon, hayırlı iş Piramida. İsenmi muhterem hem de yakın tamaşaşı. Şuşu minutlarda, şuşu mezgillerde xalqara Tatar Jiri Estrada Festivali sizni 16. mertebe qaynar hem ixlas selamli. Zalda tanış mülayim yüzler, sahnede soңғы yıllarda күнігіп үлгірген. Алып барышулар күңілді жылы да, бір вақытта рахат та, yakında hisler. Şuşu 16 yıl içinde biz bir-birimizge şoqti yakınaydık, hatta tuğanlaştık diyerge de bula. Ebit bizni mında barımızını birge jiyip turatırgan his ol mehabbet hissi. Tuğan yok jirina, tuğan yok mığına, Tatar jirina mehabbet. Büyük şairimiz Gabdullah To'qay sözlerini özgertip, biraz gına bulay diyerge de bula. Qaya barsam, qayda tursam, nishlesem de, ko'nglimda мәңгі qalır tuğan jirim. İqtibar etiniz, bu yıl Tatar Jiri 16. mertebe uza. Әлгі son, yoktaşlarımızda zor gururluk, milletteşlerimizde zor huzurluk uyata. Biz gurur, suveren respublika. Bizning o'z kelешегimiz, o'z tariximiz var, o'z aytir sözümüz var. Şulay etib 16. Tatar Jiri'na rahim etiniz dostlar. Muhtaram konaklar, bugün bizim bilen biride, Beyramda Tataristan Respublikası Prezident Aparatı Jetekçisi Safarov Asqat Ahmetoğlu alkışlarını berip olsak. Endi festivalimizga aylanib qaytsak, men әлегенә o'zgartgan şiir yo'llari şairimizning tuğan avuluna bağışlana. Tuğan avul degеш ko'plarning o'ylarına tuğan avullari esga tushgandir. Hammana hazır festivalimizning boshlab jibaruvchi birinchi nominatsiyada jengib chiqqan jir әлеге hisni, tuğan yoqni sog'inu hisin tog'ida orttirar. Eng yaxshi albom nominatsiyasi xo'jasi Oyrat Safin. Jinguvchi jirning ismi Sog'indim avulimni. Qarshi oling'iz.
Sağınıdım, sağınıdım, avılımınım, yemyeşil şiremeli uğramı. Şu uğramı buylatıp, koytkanı da uylanıp, yeşlikke koytkanı kükü bulamı. Şu uğramı buylatıp, koytkanı da uylanıp, yeşlikke koytkanı kükü bulamı. Sağınıdım avılımın kırlar, Turgaylı kingbası yılları. Şu yıllar ızganıda, Turgayjır sızganıda, Hatırlıyım yaşlığım yılları. Şu yıllar ızganıda, Turgayjır sızganıda, Hatırlıyım yaşlığım yılları. Sağınıdım avılımın küller, Bederek dalı yılgeni gül yarı. Sanduğaş, sayrağaş, Küngülge mın tolğaş, İske olam yaşlığım tonları. Sanduğaş, sayrağaş, Küngülge mın tolğaş, İske olam yaşlığım tonları. Sağınam avılımın, yaşlıkta iz kalgan jilleri. Aytkanı da izleymen, izlemi düzmeymen, yaşlıkның tabılmaz izleri. Aytkanı da izleymen, izlemi düzmeymen, yaşlıkның tabılmaz izleri. Sağınıdım, sağınıdım avılımın, yemyeşil şiremeli uğramı. Şu uğramı buyladı, koytkanı da uylanıp, yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Şu uğramı buyladı, koytkanı da uylanıp, yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Tatar jara seremoniyasyny açıp jiberişi birinci laureatımız Ayrat Safin. Endi bayanda bir tuğan igizekler itibar etken bolsagız Oydar hem de Almaz Yunusovlar. Ayrat Safinga layıklı Altın Barsı'nın tapşırırga festivalimizin partneri, Kuprofilli Ava Kazan Klinikasının general direktörü Sabirova Firaya Marat kızı çıktı. Bizning alkışlar. Hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Min bugün şunday iskitkish motor jir bayramida bulurga bik şad. Tatar xalqının jirlari har vaqtda ko'ngilga rahatlik, shodlik, yaxshi kayf keltira. Min tabib bo'larak sizga aytasim kela. Yaxshi kayf umrni uznaydi. Sizni Ava Kazan klinikinin isminden yangi yil bilan qutlayım. Sizga salomatlik, sog'lik, baxt, o'ngishlar tilayman yangi yilda. Sizga Ayrat ijodingizda yangi o'ngishlar, ilhamgil yaningizda bo'lsin. Жаңа жырлар күтіп қалабыз. Bayram bilan sizni. Бик зур рәхмәт Фирая ханым. Лайыклы Алтын Барс бүләге Айратка. İktidar etmek gerek bu indi Ayratның ikinci Алтын Barsı. Hem alkışlar bilen uzatıp kalabız alarını. Bik zor rahmet. Ayrat Safin. Evresme Gülnaz, halık bit
сынамышларға ышана. Һәм менә күп еллар буе татар эстрадасы вәкилләре тарафыннан сыналып килгән сынамышлар бар. Менә мәсәлән, концертка барганда синең юлыңны кара мәче үтеп чыгып китә икән, көттә тор, концертыңа халык килмәячәк. Бу очракта тиз генә таныш организация хуҗаларына шалтыратырга кирәк. Шулай дип кенә ситуацияны коткарып була. Әмне мин тагын берсен әйтә алам. Әгәр дә район башлыклары арасында танышларың бар икән, димәк, быел синең сабан туйларың күп булачак дигән сүз. Менә әгәр дә җырлап йөрү гомумән туйдырган икән, димәк, чираттагы адым депутатлык мандаты. Әгәр дә сине ел буе ТМТВ телеканалына күрсәтәләр икән, ТМТВ телеканалына баргач, йомшак кәнәфиләргә утыртып, шәйләр ишертеп кунак итәләр икән, менә андый җырчының ТМТВ телеканалының махсус премиясенә ия булу шанслары күпкә артыграк дигән сүз. Шәшкә быел ТМТВ телеканалына илткән сукмакны иң күп таптаучы булган ахыры. ТМТВ телеканалының махсус бүләге нәкъ тә аңа тапшырыла. Кайтуыңны кыр казу юрар җыры белән Татар җыры 2015 сәхнәсендә Шәшкә. Кыр казлары ұшып үттілер. Бақшамда гүлләрем шинделер. Сине көтіп зарғы, юқсынып бір сине. Артынан yıllar үттілер. Яшьлегімні алып киттілер. Кыр казылар кире кайтырмы? Шинген гүлләр шәшәк атармы? Мин сагынган кебек, син дә сагынасыңмы? Әллә мин генә сагынаммы? Мин сагынган кебек, син дә сагынасыңмы? Бәлки мин генә сагынамдыр. Тізілішіп қазылар қайтырлар, гүлләрімді шәшәк атырлар. Йөрәк кенә сагынып, сер бирмичә еллар, баш очымнан кыр казы урар. Кайтуыңны ул миңа юрар. Йөрәк кенә сагынып, сер бирмичә еллар, баш очымнан кыр казы урар. Йөрәк кенә сагынып, сер бирмичә еллар, кайтуыңны ул миңа юрар. Баш очымнан кыр казы урар. Кайтуыңны кыр казы юрар. Татар җыры сәхнәсендә беренче тапкыр Шәшкә.
Жыр героyның кайтуын 40 юраган булса, шешкәнең быел татар жырында алтын барс, алуын кем юраганы билгесез. TMTV телеканалының махсус бүләген шешкәгә тапшырыр өчен тәхнәгә TMTV каналының баш мөхәррире Нимаҗанова Лилия Дамир кызы чыкты. Хәерле кич, хөрмәтле зал, хәерле кич, телевизор караучылар. Телевизор караучылар дип әйтеп мин ялгышмадым. Чөнки хәзерге минутта миллионлаган татар тамашачысы TMTV телеканалы аша татар җырын күзәтә. Менә инде 3нче ел рәттән без яраткан тамашачыбызга әлеге мөмкинлекне бүләк итәбез. Татарстан һәм Башкортстан, Оренбург һәм Түбән Новгород өлкәләре, алай гына да түгел, Россия гына да түгел, Америка һәм Европада яшәүче милләттәшләребез зарыгып көтте әлеге көнне. Мин җирнең кайсы гына пешмагында яшәсәгез дә һәрберегезгә күңелле матур кичләр телим. TMTV телеканалының махсус бүләген номинациясендә җиңеп чыккан шешкәне беренче алтын барсы белән тәбрик итәм. Беренче дигәннән, бүген без TMTV каналы сезгә үзебезнең зур серебезне ачырга телибез. Ул да булса 2 апрельдә шушы залда беренче тапкыр Татар музыкаль телевизион премиясының бүләкләү тантанасы узачак. Без һәммәгезне әлеге тантанага көтеп калабыз. Барчагызны да якынлашып килүче яңалар белән тәбрик итәбез. Яраткан кешеләрегез һәр чак янәшәгездә булсын. Шәшкә сине кабат телеканал исеменнән ихластан котлыйбыз. Рәхмәт. TMTV телеканалының махсус бүләге шешкәгә тапшырыла, алтын барсыны алкышларга күмәк әлбәттә әлеге мизгелләрне. Безнең алкышлар шешкә. Инде дуслар, бу минутларда сезнең бөтен игътибарыгызны экраннарга юнәлтәсебез килә. Бүгенге фестивалебезнең оештыручыларын да атап узыйк әле. Оештыручылар Барс Медиа Татар Медиа группасы, Татар радиосы радиостанцияләр шелтәре, TMTV Татар музыкаль телеканалы. Татар жырының оештыручылары әлбәттә алкышларга лаек, хөрмәтле кунаклар. Сезнең игътибар иткәнегез бар микән? Татар җыры фестивале Сафин фамилиясенә битараф түгел. Менә әле генә фестивальне Айрат Сафин башлап җибәрде. Аның инде менә 2нче барсы булды хәзер. Шулай ук фестиваль тарихында Габделфәт Сафинның да алтын барска ия булганы булды. Фестивальнең 10 еллык юбилее белән котларга дип Алсу Сафина килгән иде. Инде монда тәбрикләргә чыгучылар арасында Сафин фамилиялар шулай ук шактый күп булды. Әлбәттә Гөлназ әле 2011 елда үзенең алтын барсынын алгач, Дилә Нигъматуллина кызына Сафина дип исем кушканын да күпләр белеп бетермидер. Әле шуңа өстәп танылган милләттәшебез Марат Сафин һәр елны TMTV телеканалыннан безнең фестивальнең туры трансляциясын бер дә калдырмый карап бара. Сүз уңаеннан сәлам аңа, Марат, сәлам. Камералардан сәлам бирик әле. Менә киләсе номинациядә җиңүченең исемен ишетсәң, бу сихри элемтәнең көчлерәк икәнлегенә тагы да шак катырсың. Китоннан әллә иң яхшы дуэт номинациясында җиңүче Бред һәм Анжелина Сафиннар дип әйтәсең киләме әллә синең? Бераз гына ялгыштың, Айваз, бераз гына. Чираттагы номинация ел ачышы. Аның җиңүчесе Илшат Сафин. Каршы алыгыз. Yazıları җитсәем яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ямыз төп шул ярларга, ышылар карлыгачылар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул ягыларга синең яныга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул ягыларга синең яныга алып бара уйларым.
Шымыты милләш болынында Күмірләшәу шәшәккә Мин ышанам ұшырашулар Болады киләшәкетә Ағиделнең буйлары Шаулап аға сулары Шул яқыларға синең яныға Алып бара буйларым Ағиделнең буйлары Шаулап аға сулары Шул яқыларға синең яныға Алып бара буйларым Ағиделнең буйларына Хаман ашқына күңел Күңелләренең ашықынуы Бұл бит тикмәгә түгел Ағиделнең буйлары Шаулап аға сулары Шул яқыларға синең яныға Алып бара уйларым Ағиделнең буйлары Шаулап аға сулары Шул яқыларға синең яныға Алып бара уйларым Шул яқыларға синең яныға Алып бара уйларым Алып бара уйларым Татар жыры сәхнәсендә беренче тапкыр лауреатыбыз Илшат Сафин. Быелгы дебютантыбызны Илшат Сафинны тантаналы рәвештә тәбрикләү һәм лаеклы бүләген тапшырыр өчен сәхнәгә Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһаншанны дәшәбез алкышлар белән. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез мөхтәрәм җыр сөюче дусларыбыз һәм әлбәттә инде телеэкраннар каршында утыручы тамашачыларыбыз. Кенә миңа шушы фестивальдә ел ачышы номинациясын тапшыручан әйткәч, мин үземдә дә яңа ачышлар ача белү сәләтен ачтым. Хәтерләсәгез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, 5 еллык грандиоз фестиваль булган иде. Һәм ул 5 көн рәттән шушы пирамидада барды. Һәм 5 көненә лә 1 ай алдан билетлар сатылып беткән иде. Аларга инде сценарийны мин язган идем. Һәм атна сайын берәр сценарий яза белү осталыгым барлыгына моңа да мин шак каткан идем. Инде шаяртудан җитди сөйләшүгә күчкәндә, Илшат чынлап та ел ачышы номинациясе ул бик җитди. Чөнки сине тамашачыларыбыз шулай күреп, 1 ел эчендә синең иҗатыңга бәя биргәннәр икән, алар шушы сәхнәгә чыгарга тәргеш биргәннәр икән, шулар белән бергә оештыручылар да сиңа ышаныч билгеләгәннәр икән, алар ел сайын синнән ниндидер ышаныч көтәләр. Чөнки тырышлык шушы талант белән бергә кушып кына киләчәктә зур уңышларга ирешеп була. Инде менә бу ул бит алтын барысыны тикмәгә генә мин бәйләп әйтәсем килми. Ачыш, бу сәхнәдәге ачыш, синең менә шушы Татар җыры фестивалендәге ачышың, ул алтын барысының күрсәгез канатлары бар алтыннан. Алар бик күренмиләр дә, ләкин сизеләләр. Менә ул синең сәхнәдә җырың шушы канатлар кебек күренмәячәкләр, ләкин алар сиңа ышарга, менәргә, сиздереп торачаклар. Киләчәктә дә сиңа уңышлар. Үтәлә тыйнак, ләкин һичшиксез телгә оста Фәнис Җиһанша әлеге премияны биргәндә Илшат куркып беткән иде инде. Ләгәме миңа юкмы бу премия дип. Нишләп айбаш шулай озак сөйли дип уйлыйсыз мине? Бәлки киләсе елга да иң яхшы премия тапшыру номинациясында җиңүче булып, миңа бәлки шушы бүләкне тапшырырлар дигән өметтә торам бит. Иң күп сөйләүче Иң кыска монолог номинациясында Әйе, бирдек сиңа. рәхмәт, рәхмәт бәйрәм белән сезне. Киләсе очрашуларга хәтле. Илшат Сафин, Фәнис Җиһанша безнең алкышлар. Озатып калабыз егетләрне һәм шибәр кызларны әлбәттә. Без дуслар Татар җыры фестивален дәвам итәбез һәм фестивалебезнең тугры дуслары, партнерлары, спонсорлары белән дә якыннанрак танышып узыйк әле. Игътибар экраннарга.
партнерлар. Барс Медиа реклама агентлыгы, Туган телдә реклама, Татар радиосы һәм ТМТV телеканалында эксклюзив реклама урнаштыру. Рәсми партнер Татнефть Ощык акционерлык җәмгыяте. Татнефть икътисади ныклык һәм рухи үсеш нигезе. Люкс затлы киемнәр бутиге. Без киендереп кенә калмыйбыз, без образ тудырабыз. Кафе-кондитерская Аль-Резе, төрле тортлар, бисквит, бизе, күп профильле Ава Казань клиникасы. Сәламәтлеккә юл бездән башлана. 7 озер артезиан суы, эчәсе килгәндә. Медитуризм, сәламәт булу өчен. Капитоль күн һәм мех салоны. Капитольга бармыйча сатып алырга ашыкмагыз. Гирлен маркасын тәкъдим итүче ЛДБТ парфюмерия һәм косметика кибетләр шелтәре. ЛДБТ матурлык монда яши. Тателеком Ощык акционерлык җәмгыяте. Татарстан Республикасының иң ире элемтә операторларының берсе. Турыдан-туры трансляцияның генераль партнеры Намус төзелеш компаниясе. Йортыңны намус белән сал. Һәм фестивальнең генераль иминиятләштерүчесе Наска компаниясе. Наска һәр вакыт янәшә. Бу безнең тугры дусларыбыз, спонсорларыбыз һәм аларның вәкилләре биредә залда да бар. Аларга кайнар сәлам җибәреп калабыз. Әнде җырчыларга әйләнеп кайтсак, менә бүген сәхнәдә күпме җырчы чыгыш ясый. Алар турында күпме язалар, сөйлиләр. Ә бит күпме генә сөйләсәләр дә, алар чыпшын иҗат кешеләре. Зур йөрәкле, изге күңелле аларның күбесе. Дөрес, әлбәттә Гөлназ. Илназ Гарипов мәсәлән, гел төрле хәйрия акцияларында катнашып йөри, мохтаҗларга булыша. Мин яхшылыкны кеше күрсен өчен түгел, үзем өчен эшлим ди ул. Һәрбер яхшылыгын фотога төшереп Инстаграмга куйганда. Ярар анысы менә Илдар Хакимов нишләгән дип уйлыйсыз. Күптән түгел генә $1 миллион акча тапкан. Тапканда намуслы гражданин буларак шул сумманы полиция бүлегенә илтеп тапшырган. Мин Илдарым белән горурланам дип 3 көн дәвамында үкси елаган ди Гүзәл Уразова. Иң яхшы. Менә алкышлар күрәсезме? Илтеп ташлаган, теге тапшырган кешеләр. Миңа калса алар Илдар Хакимовның менә шушы зур геройлыгы өчен алкышлар. Иң яхшы танцеваль проект номинациясында җиңүче Лилия Гыймадинованың яхшылыгы җырыннан сизелеп тора. Син минем җаным ди ул. Күрәсең, иртә белән 5тә дискотекадан кайткач, Лилияны ялгызы көтеп утырган сөйгән ярына. Лилия Гыймадинова, син минем җаным.
Иң яхшы танцеваль проект номинациясында жеңүче Лилия Гыймаддинова. Ең яхшы танцеваль проект номинациясында жеңу яулаучы Лилия Гыймаддиновага үз алтын барсын. Фестивалебезнең мәгълүмати партнеры Фөскей журналын гамәлгә куючы Усманов Рамиль Назим улы тапшыра. Добрый вечер, Хайрлы киш. Очень приятно поблагодарить мне охота организаторов фестиваля за прекрасное настроение, которое они нам дарят. Поблагодарить Лилию за прекрасное выступление. Примите мои искренние поздравления с заслуженной наградой «Алтын Барс». Спасибо вам большое. Лилия өзінің бірінші алтын барс премиясын әлгі минутларда ала. Алқышларға көмәбіз әлгі тарихи мезгіліне. Ең яхшы танцеваль проект. Бик зор рахмет. Гүлназ, біз бит профессионал алып барышлар. Профессионал алып барышлар татар эстрадасын Айфара төркеменнән алып, Ялла төркеменә кадәр яттан белергә тиеш. Әйе, без беләбез дияргә була. Әмінә ел сайын фестивальгә йөрүчеләр безнең кайбер сорауларыбызга җавап бирә алыр микән? Әйдәле, татар шоу бизнесының башлангыч программасы буенча тикшереп карыйк әле. Рәхмәт. Беренче сорау үземнән булыр. Хәния Фәрхинең бәйрәм ансамбле бар. Белүгезчә, әлеге бәйрәм ансамблендә бар тик егетләр генә. Һәм игътибар иткән булсагыз, әлеге егетләр составы ел сайын үзгәрә. Сорау. Хәния Фәрхи елга ничә егетне армиягә озата? Гүлназ, дөресен әйткәндә, синең бу соравың чыннан да башлангыч класс материалыннан менә шушы сорауга җавап биреп карасыннар әле. Эстрадабызның бер күренекле җырчысы кыйммәтле шәхси чит ил автомобилендә җилдерә. Икенчесе халык белән бергә җәмәгать транспортында йөри. Сорау, буларның кайсы халык артисты исеменә күбрәк лаек? Менә минеке белән мондайрак булыр. Баянист Ринат Валиевның 8 баласы бар. Сорау, хатынын мәхәббәттән тилертүче сакал мыекларын ул кайчан кырып ташлар? Игътибар, монысы авыр сорау. Эстраданың еге сорауы. 1991 елда Фирзәр башлады. 1997дә Илсаф эләктереп алды. 2003дә Илсия Бәдретдинова килеп кушылды. 2012дә Фирдус Тямаев дәвам итте. Сорау, татар эстрадасын мишәрләр ничәнче елга тулысынча басып алыр? Менимчә, хәзер мишәрләр алкышлый. Без инде басып алдык дип. Мишәрләр алгы рәттә, күрәсеңме? Әйе. Менә бу мәсьәләнең шишелеше ничегрәк икән? Зөфәр Хәйретдинов йөзләп җыр иҗат иткән автор. Шуларның күбесе үсемлекләр, агачлар белән бәйле. Каен, шымырт, алма турындагы җырлары бар. Шуңа өстәбәле алабуга, абага, кура, әфлүсүн, төнбоек турында да җырлыйлар, име? Әле аларга өстәп ак чәчәк, сары чәчәк, сириннәр дип тә әйтеп китсәк, бик күп. Сорау, 5нче класс өчен ботаника китабын Зөфәр Хәйретдинов кайчан укуыннан туктар? Бу сорауга җавапны хәзер үзеннән дә сорый алырбыз дип уйлыйм. Табиб өлкәсеннән башка тагын бик күп темаларга җырлар иҗат итеп, үзе генә түгел, ярты татар эстрадасы башкарып, танылган хитлары бихисап аны. Иң популяр автор башкаручы номинациясында Алтын Барс премиясе быел нәкъ тә Зөфәр Хәйретдиновка тапшырыла. Җиңүче җырның исеме алда, җавап онытма. Каршы алыгыз. Барда кала, арттан иярі бармый. Гөмір үтә һәр кайсысын, берәмләп саный. Миләш шымык балан кала, кайын кала утырып. Başın eğip yuksınıp, yalgışlardan saklana kur, keşiligini yoğaltma.
жырлар бала, бала сүйген ярларда. Соңғы тапқыр күз еш қойып, сау ашқан талларда. Ялғышылардан сақлана күр, кәшелегіңе юғатма. Ömürler bitmektiz uzak, alda cevap unutma. Kuşlar sayrağıda kala, çişme ağaçları da. Sihri tamlar sırlı kişiler, şatlık sağışları da. Yalğışlardan saklana kür, keşeligini yoğatma. Ömürler bitmektiz uzak, alda cevap unutma. Yalğışlardan saklana kür, keşeligini yoğatma. Ömürler bitmektiz uzak, alda cevap unutma. Alda cevap unutma. Татар эстрадасына yüздеген искиткеч жыр бүләк еткән автор башкаручы Зөфәр Хайретдинов. Елның иң популяр автор башкаручысы Зөфәр Хайретдиновка алтын барсынын һәм татар җыры дипломын тапшырыр өчен Герлен маркасын тәкъдим итүче ЛДБТ парфюмерия һәм косметика кибетләренең Казан филиалы директоры Кольцова Наталья Владимировна чакырабыз. Добрый вечер. Для меня татар-жиры – это событие, которое каждый раз ставит яркую праздничную точку уходящему году. Это фестиваль, который дает возможность увидеть на одной сцене лучших исполнителей года, услышать лучшие хиты. От всей души поздравляю лауреатов нынешнего года. Поздравляю и вас, Зуфар. У вас невероятно лиричная песня. С победой вас! Бик зур рәхмәт әлеге матур җылы сүзләр өчен. Зөфәр Хайретдинов. Бик зур рәхмәт, Зөфәр әфәнде. Гөлназ, ишеттеңме? Быел Кыш бабай бераз соңрак калып килергә мөмкин икән бит әле. Әллә аны Почта Россия белән җибәрәчәкләрме быел? Юк, быелгы кыш ситуациясе белән чаналары җирдән начар шуга икән бераз. Мин беләсеңме нәрсә күрдем әле? Авито шелтәрендә кар сата башлаганнар. Килограммлап. Күргәнең бармы соң, балалар урамда хәзер балчык атыш уйныйлар һәм Кар бабайны да балчыкта әвәлиләр икән. Юк, әгәр дә мин әйтәм, кыш шулай апрельгә хәтле шаяра икән, ниме? Нишләп җәйгә моның өчен декабрьгә хәтле үч алмаска, Менә кыш нинди килсә дә Илназ Бахның күңеле һәрвакыт көр. Дөнья зары бер дә бетмәс. Җырлап яшик, булмаса да ул бер таныр җырында. Һәм нәкъ тә әлеге җыр белән ул быел халыкчан җырчы номинациясендә җиңү яулады. Дуслар, инде аңладыгыз, татар җыры сәхнәсендә Илназ Бах. Эх, бу дөнья куласа.
Dünya şulay yaratılgan, bizden gine kalmagan. Baylarda, xanlarda, məngi yaşay almagan. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışım asa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışım asa. Bulganına şükür etip yaşaysan şağını da. Bulgan bəxtini yuğaltma, suyup kal yaşağında. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışım asa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, bir yaşayışım asa. Dünya kuğu ardım indi, bitmez hiç meşakkati. Jırlap biyip yaşayalı, көріп қалайық рахаты. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışım asa. Bu dünya kulasa, eğlene de bir basa. Dünya zarı məngi bitmez, jırlap yaşayışım asa. Dünya zarı məngi bitmez, biyip jırlayışım asa. Hayır Ahmet! Dünya zarı məngi bitmez, biyip jırlayışım asa. Bak! İlnaz bak! Rahmet! Халықшан жыршы номинациясында жеңі yo'lagan Ilnaz Baqqa Dünya Kulasa jыры үшін Алтын Барс премиясын журналист, жырлар авторы, продюсер Шихапов Ilfaq Ildus ұлы тапшыра. Hayırlı kеш, hürmetli тамашашылар. Мен бұл сахнада басып тұруыма гүрланам. Сіздің де шұты матур кеш. Кел жиылып келуіңіз һәм әлігі жырны шул хәтлі жылы қабыл етуіңіз білән шул хәтлі шатланып гүрланып тұрам. Білесің бе, менә Татар жыры фестивалі ел сайын біз анарға ничек кенә карасак та зур бір вакыйга. Бүтіне біз аны күтә, аны тамашачы да күтә, авторлар да күтә, жырчылар да күтә. Һәм нәрсә генә дисәк тә, бүгенге фестиваль ул калейдоскоп төсле. Аны төрлечә әйләндереп карарга була. Һәм шул вакытта ул татар сәхнәсенең бүгенге көннең күзгесе. Нинди караш булуга карамастан, ул күзгегә карап, ниндидер анализлар ясап тору, ул рәхәт әйбер. Чөнки ул чын дөреслекне күрсәтә. Менә фестивальнең бүгенге фестивальнең башыннан төрле пландагы җырлар булды. Мин Илназ өчен чын күңелдән шат һәм миңа аны бүләкләүне ышандырганнары өчен рәхмәтлемен. Бары тик шул. Рәхмәт сезгә. Шулай итеп, алтын костюмлы, алтын Ilnaz Baq үзенең чираттагы Алтын Барс сынын ала. Без әлеге мезгилләрне алкышлыйбыз һәм Ilnaz өчен чын күңелдән шатланабыз. İlnaz bak!
Ah Gülnaz, senin turda соңгы arada türlü imиш-мимишләр ишетә башладым бит әле мин. Шулаймы ни? Нәрсә сөйлиләр инде минем турында? Халык булай дип сөйли, имеш Гөлназ Сафарова татар җырында бирелми калган алтын бар сыннарын соңыннан өенә алып кайтып китә дә икән. Шуларны кыйып, төрле балдаклар, алкалар ясый икән. Сез уңайнан синең әлеге алкаң узган елны юк иде бит әле. Карале, Айваз, халык бит синең турында да сөйли. Имеш Айваз Садыров узган елны Митибер Шәрипович белән кул кысышып менә шулай төшкән фотосурәтне бөтен кешегә күрсәтеп йөри. Бигрәк тә ГАИ хезмәткәрләре туктаткач, машина йөртү таныклыгы урынына шуны гына чыгарып күрсәтә ди. Гөлназ, син мине процентсыз социаль ипотеканы ничек алды дип уйлыйсың соң тагын? Айваз, телисеңме? Без синең машинаңны гомумән туктатмаслык итәбез. Шул фотографияны зур итеп чыгарып, машинаның алгы тәрәзәсенә ябыштырып куярга тәкъдим ясыйсыңмы? Тагы да яхшырак усулы бар. Так. 16-нчы татар җыры, 16-нчы төбәктә узганлыктан фестиваль сиңа зур бүләк ясарга булды. Әле бу номерлар белән, именной номерлар белән сине бер кайчан да туктатмаслар. Сах Садыров Айваз Хамбалович. Әйтергә кирәк, шуннан да бик зур бүләк. Гөлназ, рәхмәт, фестиваль сиңа да зур рәхмәт һәм Рифкат Нургалиевичка да зур рәхмәт әйтергә кирәктер әлеге номер өчен. Ләкин шушы серия белән юлда самый активный хам дип кабул итәләр инде. Шунсыннан гына куркам. Гөлназ, беләсеңме, фестивальнең сиңа да бүләге бар бит. Әйтеле, син татар җырын ничәнче тапкыр алып барасың? 9, 10. Быел 10-нчы тапкыр. Дөрес, шуннан да 10. Синең бүген әлеге сәхнәдән кабатланмас елмаюыңны бүләк итүгә 10 ел тулып китте. Бүген синең юбилей. Һәм шул уңайдан фестивальнең сиңа үз бүләге бар. Хәзер инде үзеңнең лаеклы алтын барсыңны кабул итеп ал, Гөлназ. Әлеге эксклюзив бурышны һәрвакыт түшеңә тагып бирсәң, синең өчен ябык ишекләр бер кайчан да булмас. Бүгеннән үк тагып куям да бөтен теге күлмәктән күлмәккә генә күчереп йөртәчәкмен. Бик зур рәхмәт фестивальгә, бик зур рәхмәт. Айваз, сиңа рәхмәт. Менә бит, хәзер инде без тулы хукук белән үзебезне иң популяр алып баручылар пара дип саный алабыз. Безнең турыда сөйлиләр икән, димәк безне беләләр, безнең тормышыбыз белән кызыксыналар дигән сүз. Инде без иң популяр хәзер алып барышлар булсак, Гүзәлия белән Элвин Грей, ул да булса Радик Юлиакшин, быелгы татар җырының иң яхшы дуэты дип табылды. Җиңүче лауреатларның үзләрен сәхнәгә дәшик. Гүзәлия һәм Элвин Грей. Keyfim yok
Әйінді ең яқшы дуэт Элвин Грей һәм Гүзәлиягә Алтын Барсының РБК Татарстан эшлекле мәгълүмат агентлыгының баш мөхәррире Миргаязов Алмаз Тахир улы тапшырачак. Кадерле дуслар, кадерле туганнар, татар җырының якын дуслары, инде бүген 16-нчы мәртәбә әлеге фестиваль бара. 16-нчы регион туган якка бәйләүләре шулай ук бик символик. Ни өчен дисәң, шушы сәхнәдән яңгыраган һәрбер җыр, һәрбер аны башкарган җырчы күңеленә, тавышына, моңына, шушы моңны, тавышны һәм теманы салган туган җир, ичкән су, үскән үлән һәм туган якның башка күңелгә, татар күңеленә якын булган символлары. Шуңа күрә алар сеңгән җырчы күңеленә инде, җырчы күңеленнән сезгә агыла шушы сәхнәдән. Барыгызны шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. 16-нчы фестиваль соңгысы булмасын, алга таба да шушы сәхнәдән яңадан яңа лауреатларны һәм моңа кадәр күрергә күнеккән улпат җырчыларны, йолдызларны күрергә, тамаша кылырга, аларга алкышларга, аларга чәчәкләр бирергә, аларга Алтын Барс премияләр тапшырырга язсын дигән теләк белән бүген тәбрик итәм. Ялгышмасам, беренче мәртәбә бугай шулай бит, Гүзәлия? Радик шулай беренче мәртәбә үзләренең Алтын Барс халык премияләрен алучы Гүзәлия һәм Радик Юлякшинга сезнең алкышлар һәм инде әлеге фестивальнең символы һәм иң зур бүләге, эстрадабызның иң зур бүләге Алтын Барс премияләре. Рәхмәт сезгә бәйрәм белән. Фәни Җиһанша белән бергә бер уку йортында укыган безнең хөрмәтле Миргаязов Алмаз Тахир улы сүзе иде бу. Бик зур рәхмәт, алкышлар. Алкышлар һәм әлбәттә лаеклы бүләкләр. Гүзәлия һәм Радик Юлякшин. Кайда гына булсаң да күңелеңдә туган як җыры. Шул җырны тыңлагач, сагына әнисен улы. Шул җырда яңгырый туган йорт, нигезем сагышы. Шул җырдан яңара хәтердә балачак тавышы. Кайда гына булсам да күңелемдә туган як җыры. Бу җырдан ирешә газизем, әнкәмнең нуры. Бу җырда хисләрем, уйларым, иң якты хатирәм. Бу җыр аша туган ягыма, әнкәм янына мин кайтып киләм. Кеше тарафыннан әйтелә торган иң матур сүз, иң җылы сүз ул әлбәттә әни сүзе. Һәм әлбәттә туган як җырына, туган як моңына мәхәббәт әни белә бәйле. Әнкәйләребез янына чираттагы лауреатыбыз, хит-парадлар лидеры номинациясе җиңүчесе Ришат Фазлы Әхмәтов башкаруындагы Яшәтәсе килә әнкәйләрне җыры аша хәзер барыбыз да кайтып килә алырбыз. Сәхнәдә Ришат Фазлы Әхмәтов. Туган әнкәй куйынымда ялгышлардан шуңа тыйыла. Жан жылытыр назга сусаганда кочагыңа кайтып сыйынам. Ярдәм итте әнкәй дугаларың, упкыннарын кичкән шагында. Кадерләрен белеп яшигәле, әнкәйләрнең исән чагында. Ярдәм итте әнкәй дугаларың, упкыннарын кичкән шагында. Кадерләрен белеп яшигәле, әнкәйләрнең исән чагында. Әнкәй синнән күргән изгелекне соңга калмам микән түләргә. Син әзерсең безнең бәхет өчен, бер җаныңны бишкә бүләргә. Ярдәм итте әнкәй дугалар,
şağında Kaderlerin bilip yaşaygalı Ənkeylərinin isen şağında Yerden bitti ənkey duyğalarım Hupqınlarını kişken şağında Kaderlerin bilip yaşaygalı Ənkeylərinin isen şağında Yüzlerinde nurlar baltab dursun Ömür kızlarına jitkenişim Yaşatasın kile anilerini Yüzüge tügül minge jitkenişim Yerden gitti enkey duyğalarım Upqınlarını kişken şağında Kaderlerini bilip yaşaygalı Ənkeylərinin isen şağında Yerden bitti ənkey duyğalarım Hupqınlarını kişken şağında Kaderlerini bilip yaşaygalı Ənkeylərinin isen şağında Kaderlerin bilip yaşaygalı Ənkeylərinin isen şağında Ənkeylərinin isen şağında En kaderli gaziz kişilerimiz, ənkeylərimiz turundagı iskitkiş jır bilen Rişat Fazlı Ahmetov. Әлеге номер барышында экранда әниләр һәм аларның балалары күрсәтелде. Алар арасында сезгә яхшы таныш кешеләр, танылган шәхесләр һәм хәтта фестивалебез кунаклары да бар иде. Шулай ук әлеге фотолар арасында безнең фестивальнең ике бәхетле тамашачысы һәм аларның әниләре дә күрсәтелде. Алар фестивалебезнең организаторы Татар радиосы оештырган махсус конкурс аша узып, шул рәвешле татар җыры тарихына кирип калдылар. Biz кабаттан Ришат Фазлы Әхмәтовка алкышларыбызны бүләк итик. Яшәтәсе килгән әнкәйләрне җыры белән хит-парадлар лидеры номинациясендә җиңү яулаган Ришат Фазлы Әхмәтовны алтын барсыны белән бүләкләр өчен Наска Именият компаниясының финанс директоры Сибгатуллин Марат Габдулкауи улы чыкты. Хәерле кич, дуслар, хәерле кич туганнар. Һәм яңа гына яңарган җырдан соң аерым атап хәерле кич әниләр дип эндәшәсе килә. Дөрестән дә дуслар, газиз кешеләребез әниләр турында күпме җырласак та аз кебек. Наска Именият компаниясе исеменнән барлык әниләргә тазалык, саулык телим. Көннәрегез кояшлы, гомерегез озын, бәхетләрегез мул, киләчәгез якты, туасы тоннарыгыз сөйнешле булсын. Ришат, әлбәттә, сине котлыйм. Җырлаган барлык җырларын сине хит-парадның беренче урыннарына гына алып менсен. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Лаеклы алтын барсын. Ришат Фазлы Әхмәтов кабаттан әлеге сәхнәдән ала. Ришат Фазлы Әхмәтов. Битмәс төкәнмәс санкциялар ясалды шул безнең илгә соңгы елда. Безнекеләр җавап итеп үз санкцияларын керттләр. Ә бит бу ситуациядан гади халык интегә. Алар арасында әлбәттә җырчылар да бар. Ләкин безнең татар эстрадасы бу товарларга алмаш тиз тапты. Нәфкать Нигъмәтуллин, мәсәлән, яратып ашаган пармезан сыры урынына Теләче сөт заводы җитештерген иремчек куллана икән хәзер. Әйе. Хәмдүнә Тимергалиева Латвия шпротларына алмашка Шушма елгасында тотылган бәртәс балыкларын майга маны башлый.
Менә дигән алмаш. Импортозамещение турындагы закон аңа бик тиз таптылар кулланыш безнең җырчыларыбыз. Иркә итальянский капрон колготкаларга алмашка Чебоксарда чыккан җылы трикотаж оек кия икән хәзер. Жылы да рәхәт тә үзебезнеке. Рөстәм Закиров чит ил машинасыннан баш тартып, пышалым чаналарына менеп утырган. Җәй көне бераз уңайсызрак булыр инде булуын дип борчыла, ләкин нормально ияләшер Алла бирсә. Илназбах үзенең эшкә ашмаган, каһәр суккан, немец фамилиясын ниһаять татарчага күчергән. Хәзер ул Илназбах Авыев. Гөлназ Султанова үзенең клипларын үзебездә, туган җиребездә Казанда төшерә башлаган. Һәм моның нәтиҗәсе инде быел күренде. Син һәм мин тырышып хезмәт куючы Татар радиосының махсус бүләгенә ия булды ул быел. Татар радиосының махсус бүләге, димәк, Гөлназ Султанова һәм аның кызы Амелиягә тапшырыла. Әниле кызның дуэты «Кирәк түгел сагыш» дип атала. Тыңлыйбыз һәм ләззәтләнәбез. Каршы алыйк. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утыр, яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер, яшьлек елларымны. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килә икән, көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетем син генә. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел
Adaştırma yazmış Sağışlarda, yanlışlarda Adaştırma yazmış Rahmet. Üç balan ise İskitkiş Gülnaz Sultanova Hamanın kızı Amelia. Gülnaz Sultanova һәм Амелия башкарган Кирәк түгел сагыш җыры Татар радиосының девизы белән чыннан да аваздаш. Кирәк түгел сагыш, яхшы кәеф бездән башлана дип тулыландырып әйтергә була хәтта. Һәрвакыт яхшы кәеф таратучы Татар радиосының махсус бүләге Гөлназ Султановага һәм аның кызы Амелияга Татар радиосы радиостанциялар шелтәренең директоры Гәрәева Динә Марат кызы тапшыра. Хәерле кич Казан, хәерле кич дуслар. Татар радиосы беренче көннән үк Татар җыры фестивале белән хезмәттәшлек итеп килә. Радиобызда көн сайын популяр хитлар, заманча һәм популяр җырлар, премьералар тәкъдим ителә. Татар җыры сәхнәсендә күп кенә сез яратып өлгергән җырлар сәхнәдә яңгырый. Гөлназ һәм Амелия, сезне чын күңелдән лауреат булуыгыз белән котлыйбыз. Сездән яңадан-яңа хитлар көтеп калабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәзер аңладым булса кирәк, ни өчен шуңкадәр күп чәчәк? Чөнки бу бит Татар радиосының махсус бүләге һәм әлеге чәчәкләр дә Татар радиосын тыңлаучыларына ахырысы. Gülnaz Sultanova һәм Амелия. Татар радиосының махсус бүләге. Фестивальгә әйләнеп кайтыйк, татар кинематографиясы юк дияргә ияләндек без. Ләкин бу өлкәдәге соңгы үзгәрешләр киресен раслый. Габдрахман Абсаламов романы буенча төшерелгән фильм милләттәшләребездә бик зур кызыксыну уятты. Менә безнең кинематография, Голливуд һәм Рәсәй кино төшерүчеләре юл белән киткән булса, безнең җырчыларыбыз популяр кинофильмнарда катнашкан булса, ничек булыр иде икән, Без үзебезгә шушы сорауны биреп карадык. Әйтик, мәсәлән, барыбызга да таныш совет кинофильмы Афоня. Афоня билгеле, гади генә сантехник егет. Үзебезнең шундый ук гади егет турындагы фильм миңа калса Фирдуня дип аталган булыр иде. Менә Голливудта шулай супергеройларга аерым мәхәббәт. Спайдермен, Бэтмен, Супермен, алар кебек үк җисез, оста, көчен кая куярга белмәгән үзебезнең супергерой Мөнирмен булыр иде. Үзебезчә әйтсәк, Мөнирмен. Тегермәндә эшләүче Мөнирмен булыр иде ул, әйме? Менә Хания Фәрхи бит безнең Ак чәчәкләр фильмында төште дидек, әйме? Ләкин анда бит аның төп роль түгел иде. Без менә шундый супер фильм төшерсәк, аңа төп рольне бирер идек. Һәм беләсеңме, ул фильм ничек аталыр иде? Әлдермеш слезам не верит. Яхшы, минемчә. Алай булгач, Салаватны да берәр фильмда төшермичә булмый. Ул төшкән кинофильм һичшиксез зур касса җыячак. Голливудта әлеге фильм прокатта Форсаж дип аталса, үзебезнең Рәсәйдә Берегись автомобиле булачак миңа калса. Көчле харизмалы Нәфкать Нигъматуллинны да берәр фильмда төшермичә булмый бит инде. Шуңа күрә ул төшкән супер боевик Нәфканатор дип аталачак. Әлеге фильмнар һичшиксез зур уңышка ия булыр иде. Менә узып баручы елда кайсы музыкаль клип иң яхшысы дип табылды икән. Ирод җырчылар арасында иң яхшы видеоклип номинациясенең җиңүчесен игълан итәр чак җитте. Ул Илдар Хакимов. Уфтанмыйк үткәннәргә җыры белән. Хәерле иртә, сөеклем. Җаным, хәерле иртә. Ничек хәлләрегез? Безнең барысы да яхшы. Сине көтәбез. Мин юлга чыктым. Озакламый була. Юлларның төрлесе була. Хәвефсезе, хәтәре. Әйбәт юлдашларың булу. Юл үтүнең рәхәте. Уфтанмый үткәннәргә, кул булгы киткәннәргә, рәхмәт әйтеп арымыйк, бәхетле иткәннәргә. Уфтанмый үткәннәргә, кул булгы киткәннәргә, рәхмәт әйтеп арымыйк, бәхетле иткәннәргә. Дусларның төрлесе була, яхшысы да яман.
Тикші yıllar бойы Yanыбызда қалғаны Уфтанмай күткәннәргә Қол бұлғы кеткәннәргә Рәхмәт әйтіп арымый Бәхетле иткәннәргә Yarılarının türlüsü bola Yaratkanı, kokkanı Nasip bulgan yarlarımız Yaratmasın başkanı Oftanmay ötkənlərgə Qol bulğu gitkənlərgə Rəhmət eytib arımıyıq Bəxtli itkənlərgə Oftanmay ötkənlərgə Qol bulğu gitkənlərgə Rəhmət eytib arımıyıq Bəxtli itkənlərgə Rəhmət eytib arımıyıq Bəxtli itkənlərgə Rəhmət eytib arımıyıq Bəxtli itkənlərgə İldar Hakimov. En yaxshi videoklip hujasi. Шыннан да үткәннәргә уфтанырга ярамый. Без беләбез, киләчәк якты, зур, өметле. Өметле киләчәк әлбәттә безнең татар кинематографиясында. Илдар Хакимовка лаеклы бүләкләрен тапшырыр өчен сәхнәбезгә кинорежиссер, Россия кинематографистлары берләшмәсенең әгъзасы, Казан мөселман кинофестивале лауреаты Фәрит Дәүләтшин чакырыла. Хәерле кич, кадерле дуслар. Сезнең исегездәдер. Бір 20 ел алдын инде теге магнитофон куяйдык та теге Ташкарага урамга динамикларны ибәреп теге музыкаларны ишетеп утырайдык. Хәзер инде клипсыз бер телевидениедә кая барсагыз да клибыгыз бармы дип сорыйлар. Илдарны котлыйм. Алла күрсә яңа елда күп матур шундый сыйфатлы клипларны күрергә насип итсен. Илаһ амин. Бик зур рәхмәт. Фәрит әфәнде сездән гениаль киношедеврлар, Илдар Хакимовтан янәдән матур клиплар көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Илдар Хакимов. Инде шушы җирдә фестивалебезне дәвам итеп, мәгълүмати партнерларыбызны да искә алып узыйк. Төп мәгълүмати партнер ТНВ Татарстан телеканалы. Генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн эшлекле электрон газетасы. Эшлекле интернет партнер РБК Татарстан мәгълүмат агентлыгы. Телеканаллар: Казан телерадио компаниясе, Первый городской каналы, ВГТРК, ГТРК Татарстан филиалы. Порталлар: Матбугат.ру сайты, Тацентр.ру интернет порталы, КЗН портал.ру, Казан шәһәре порталы. Журналлар: First K, Теленеделя, Релакс FM радиостанциясе. Газеталар: Вечерняя Казань, Ватаным Татарстан, Казанские ведомости, Охшарлак. Беләсезме, Гөлназ, бу елгы финанс-экономик кризис эшмәкәрләргә, банкирларга гына түгел, җырчыларга да шактый тәэсир ясаган. Соң әлбәттә, монда бит турыдан-туры бәйлелек. Әгәр дә банкирның акчасы булмаса, ул җырчыны корпоративка чакырмый. Җырчы корпоративта җырламый икән, димәк, аның финанс хәле романс җырлый. Юк, Гөлназ, мин бу хакта әйтүем түгел, соңгы экономик халат җырчыларның иҗатында чагыла башлаган. Мәсәлән, Радик Юлиакшин ипотекаларын евро һәм долларда алучылар өчен җыр язган. Елама, ярсыма дип атала ул. Асаф Валиев яңа концерт программасын төзегән. Ярый әле өйләнмәдем дип исемләнгән әлеге антикризис программасы белән ул инде ярты Татарстанны йөреп чыккан. Соңгы арада әнә Салаватта җырлап йөри бит. Алма булса шундый булсын, берне бишкә бүләрлек,
Дустың болса, шундай болсын, сенің үшін түләрлік деп. Aygül Rəximova yana maşını alam deyib akşa yığan, 1 milyon sum akşasını toplağan, hem nihayet Gınvar ayında şul maşınını alam deyib avtosalonga kilgen. Lakin bişara kız Gınvarda bir avtomobillerge beye 30%'a artkanın bilmegen. Keri qaytып ketken. Әміне Азалия Зиннәткә кризис бір дә қағылмаған кебек. Ул һәр вакыттагыча искиткеч елмая. Һәм шушы кабатланмас елмаюын ул хәзер безгә барыбызга да бүләк итә алачак. Татар җыры 2015 фестивалендә иң яхшы видеоклип номинациясында җиңү яулаучы Азалия Зиннәт. Соң инде җыры белән. Kullarına zəngər şəşəgiydə Qoluma qasab məni qatladan Şu gündən başlap Gözlərimdən almay başladı Canı yaralı Yürekə yarası Eytməsən də sizəm bitinərə Aşık canlar bir bizgənə tügər Aşıraşular bulamazsın indi Sizip duram qaynar sulaşana Yüzüne balgı yaşı gelir Zəngər külbəgində bikirləşə Balan şəşəklər şikirlər Can yaralı Yürekəyin yarası Eytməsən də sizəm bitinədə Aşık canlar bir bizgənə tügəl Aşıraşular bulamazsın indi Aşık canlar bir bizgənə tügəl Aşıraşular bulamazsın indi Neler özgərgəndir şu qədərlə Hislərini yaşrə almışsan Көрməmişkə salınıb ütüb gitsən Canlarına uğrana tapmışsan Can yaralı Yürekəyin yarası Eytməsən də sizəm bitinərə Aşık canlar bir bizgənə tügəl Aşıraşular bulamazsan Can yaralı Yürekəyin yarası Eytməsən də sizəm bitinədə
Очрашулары боламасын инде. Хатын кыз башкаручылар арасыннан иң яхшы видео клип номинациясында җиңүче Азалия Зиннәт. Әбет клипның уңышы актерлар уйнауыннан тора. Азалияга премияны бу клипның төп геройы, Татарстан Республикасының халык, Рәсәй Федерациясының от казанган артисты Хайруллин Илдар Зиннур тапшыра. Исәнмесез, кадерле дуслар, кардәшләр, кунаклар, барысында да йөрәм белән. Моннан 10 ел элек миңа татар җырының бер таркан бер юнәлеше булган Йолдызлар фабрикасының жюри ягзасы булырга туры килде. Шунда бик матур һәм бик сөйкемле. Шул ук вакытта бик тыйнак һәм бик ялчан бер кыз безнең игътибарыбызны җәлеп итте үзенә. Ул башта безгә татарча бик матур итеп җырлап бирде. Шуннан соң Алла Пугачеваның данлыклы Арлекинасын җырлап безне хуштан яздыра язды да, без тиз генә аны җиңүчеләр исемегенә кертеп, иҗатында зур уңышлар, якты теләкләр теләп, аны зур эстрадага аңа фатихабызны бирдек. Ходай рәхмәте белән теләкләребез рас килде. 10 ел узды, бу кызыбыз хәзер бүген сәхнәнең түрендә. Һәм мин аңа алтын барсны тапшырырга тиешмен. Минем горурлыгымны һәм шатлыгымны аңлыйсыздыр дип уйлыйм, чөнки без ялгышмаганбыз, фатихабызны бирдек. Эстраданы җиңел жанр диләр, дөрес түгел. Азалия үзенең хезмәте белән, үзенең иҗаты белән моның киресен дәлилләде. Беләсезме, ул менә без төшергән бу клипта ул бөтен эшне үзе эшләде. Оештыручы булды, администратор булды, бик кыйммәтле машиналар тапты, павильоннар турында сөйләште, безне вакытында ашатты. Алай гына да түгел, кинооператорга ничек клип төшерергә, безгә артистларга ничек мөхәббәт уйнарга икәнлеген өйрәтте. Һәм моны аңлап була, чөнки аның тагы бер ягы бар. Менә бер ай элек кенә мин аңа шалтыратып Азалияны тагы бер уңышы белән кытладым. Ул диссертация яклап, кандидат педагогических наук булды, котлык җәмәгать. Азалия, мин синең җырыңны яратам, иҗатыңны яратам, үзеңне хөрмәт итәм. Әгәр дә тагын бер клип төшергә уйласаң, зинһар өчен икеләнмә, шалтырат, чакыр. Театрдан отпуск за свой счет алып булса да җигереп киләм, тагын бер барысны алабыз. Котлыйм сине. Театр әһеле шул. Шундый тәмләп котлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт, Илдар әфәнде. Илдар Хайруллин, Азалия Зиннәт. Гөлназ, миннән еш кына Татар радиосының баш мөхәррире буларак, татар эстрадасы ул нинди дип сорау бирәләр, сорыйлар. Бүген меңләгән тамашачы каршында, миллионлаган телетамашачы каршында кичкенә генә чагыштыру ясап карыйсым килә. Ничек кенә сәйри яңгырамасын, безнең татар эстрадасы мөмкин булса без үзәккәрәк чыгыйк. Менә шушы хәзер чыгачак яшелчәләр, җиләк җимешләр тутырылган кәрҗингә ошаган. Шуннан да ошаган бит. Менә игътибар белән карасаң, мондарга килергә мөмкин булса. Карыйгали карыйк. Менә бу апельсин белән мандарин, Илнар һәм Ленар Сайфиевлар. Аңлашыла, мандарин Ленар Сайфиев, апельсин Илнар Сайфиев. Һәм менә монда кыяр. Бу кыяр, озын кыяр Раяз Фасыйхов. Ләкин гади кыяр түгел, ат казанган кыяр. Карале, менә монда уртада кирлеп ятучы бәрәңге салаваттыр инде, Гөлназ, бу тама, бу безнең Татарстан арча бәрәңгесе тимә Габделфәт Сафинга, тимә берүк. Юк, кара, тукта, менә мин күрәм, менә монда Башкортстан питомнигында үстерелгән карт баклажан бар. Монысы точно салават. Салават, баклажан. О, менә монда мин күрәм әле парлашып торган шияләрне дә. Буларны да танымау мөмкин түгел. Бу бит Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимов. Дөрес, әлбәттә, Гөлназ. Менә монда күрәсезме, менә ике шия берсеннән берсе аерылган. Әйе, берсе монда, берсе монда. Булары Илфак Шикапов белән Илсия Бәдретдинова инде. Так,
қышытқан аңлашыла, Фирдус Тимаев қышытмаса алай секіріп бермәс еді. Мұнда қояндыр күмбеді. Біләлер. Қояндыр күмбеді әләкке мен айтам. Мұның кім екенлігін білеміз енді шілепәлі бет. Мөнир Рахмаев. Yok Gülnaz, bu tama, көрмейсің әлі, бұл бетінде ұзған елгі қарт күмбе, бұл Асаф. Қаралы, әміне мұның кім екенлігін мен білем. Міне қариқ әлі, достар. Сіз де танығансыздар. Камераға да көрсетік әлі, MTV қараушылар да көрсінлер әлі. Бұл бет точно Мөнир мұнса. Мөнир әйе ешіл бұрыш. Молодец, Gülnaz. Кім әйтмешлі, үз туаныңы таптың. Бұрыш-бұрышны Ирактан көре, ләкин бұрышылмас. Сен бит біздің хуш ислі, татлы бұрыш. Әмінер сен әйтмешлі, ешіл бұрыш. Бик білесін келсе, әлігі ешіл бұрыш ең яқшы танцевал проект номинациясында жеңуші. Хам ғымымен ол әлігі номинацияның лидері. Шушы танцполлар королі. Өзі шулай дей. Сәхнәде Мөнир Рахмаев. Selam piramida! Kış olmuşlar edekse hazır. Her bir balona şakara benim sahnege, benim motoruna getirip benim sahnede bir yerge. Edeks balalar şığıl benim yalva, şığıl değil mi? Künden balalarda gereki sahnege bir gele deyimiz. Olmuşlar piramida! Balkı alı gülle utlar bugün de bit birge biz. Kuruşurge, sirleşirge, birge dip gelgen biz. Oylamada, ıyalmada durmuybuz, eyde qarab. Yigiter mi kızlar miken, kimler iken ıstara. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tünün boyu köngre aşağıya göre yıplama. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tünün boyu köngre aşağıya göre yıplama. Köşüre komşular. Koya balalar, koya. Geliniz, beraber. Bütün halk eyteşek, bulla bikteşek. Eğlenip gite başlar, usta şul bizden tatar. Bir güne o yaş vakit, deyip kalırga aşık. Bu günlerge kalmasın, ayakların dolmasın. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tünü boyu köngre aş, aya göre yıplama. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tünü boyu köngre aş, aya göre yıplama. Kurtağa girmedi, karta gelmiken elle kalgan kulegelerde. Nige bizge kulege de girmedi. Olmasa büyük balık, uzi bizden köylerge. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tünü boyu köngre aş, aya göre yıplama. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tünü boyu köngre aş, aya göre yıplama. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Aya göre yıplama. Bas bas, eyde bas, bibi tuktama. Tene boyu köngre aş, aya göre yıplama. Tene boyu köngre aş, aya göre yıplama. Piramida köşüre, kokuşlar köşüre. Hoppa. Köşüre balkon. Ең яқшы танцевал проект номинациясында жеңуші үзәйтмішлі танцполлар королі Мөнир Рахмаев. Ең яқшы танцевал проект хожасы Мөнирге үз бүлеген Көшіре! Сәхнеге фестивальның мәғлүмәти партнеры болған Первый городской телеканалының пиар-директоры Свиягин Сергей Андреевичны дәшәбіз. Әлек башларды iyi gelin, 1-2-3 gittik. Еще раз тамыр мәттебе, әйдәңіз ова. Мөнирге алтын бас керек не ақырсы. Башы исе шул жеткен. Рахман бек зур! Мөнир ашықма, сен аға бүлек берелер. Бұл менің балалар.
Очень хочется, не знаю, так высказаться, поговорить. У нас вот Муниру поаплодируем. Давайте детишкам еще раз поаплодируем, пожалуйста. Очень зажигательный танец. Детишкам дейді, Мунир, сиңа түгел. Әйе. И Муниру еще раз поаплодируем, друзья. Менә хәзер сиңа. Я стоял за сценой, действительно было очень сложно не выбежать и не начать вместе с ними танцевать. И большое спасибо хочу сказать именно Муниру за то, что он зарядил весь зал и лично меня позитивной энергией, не останавливаясь в своем развитии, продолжая дарить людям именно ту энергию, которая сейчас была здесь. И, наверное, успехов, удачи в дальнейшем творчестве. Спасибо большое. Рахмаев Менир. Татар жыры, Гүлназ, білесіңме, һәр вакыт татар милли традицияларын саклау өстендә эшли. Син теге сәхнә артында шәк-шәк белән капкалап торыңны әйтмәкче буласыңмы? Юк, мин икенче әйбер хакында. Кызганычка каршы соңгы арада татар фольклорының онытылып килүче жанрлары бар. Шуларның иң традиционы әкият. Камыр батыр белән таң батырмы? Юк, заманча әкият. Тямаев һәм Бал. Бурын-бурын заман түгел, үзебезнең заманда Тямаев караоке клубта карар иткән җырларга. Гади халык авыз ачып, җырын тыңлаган аның. Күзәткәннәр Тямаевның 12 бал җыйганын. Беләсеңме нәрсә, Айбас? Бал җыйганмы, мал җыйганмы, сырламасаң да ярый. Тямаев биеп җибәрсә, җырламаса да ярый. Инде елның иң популяр җырчысы Фирдус Тимаевка алтын барсынын һәм татар җыры дипломын тапшырыр өчен Намус төзелеш компаниясының генераль директоры Фазлыев Марат Рафаил улы чакырыла. Хәерле кич, дуслар. Татар җырының үзенең тарихы бар, үз уңышлары. Уңыштың сыры гади. Ул башланган тотынган эшне намус белән башкарсаң, сине тиешенчә бәяләмичә, күрмичә калмыйлар. Фирдус шундыйлардан. Шушы эшеңгә карашыңны югалтмауны теләп калам. Һәм шушы премия белән кайнар котлыйм. Бик зур рәхмәт, дуслар, хәзер тагы да көчлерәк итеп алкышлагыз. Үзе көчен дәртен безгә жәлләмәгән кебек, жәлләми аңа чын күңелдән көчле алкышлар бүләк итеп, Алла бирсә, тиздән нурлы Татарстанның алдынгы районнарының тагы да алдынгысына әйләнәчәгенә ышанып һәм Фирдус Тимаев мишәрчә шундый татар җыры барлыкка китерер дигән өметтә сәхнәне Фирдус Тимаевка тапшырабыз. Каршы алабыз. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел ямгагын сүтә-сүтә. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Әйдәгез булай. Сиздермичә, хәлсез картлы килеп җитә. Яшәп калый, янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Яшәп калый, янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Айлар түгел, еллар түгел. Гомер юлын бары матур, эшләр бизи армас талмас йөрәкләргә. Җимеш булып килеп керер гомер көзе. Яшәп калый, янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Әнәс кулларны күтәрәбез. Яшәп калый, янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Мишәрләр периоды бар.
Nige üter Köşelikini uyga salıp Sağa suğa Yaşav yeme Durmuş göme Saklar için Sinde minde Zirre tuğum Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Gömerüde Gömer kile Enerjirige Yana sabay Ova salar Ederiz bilen Hayallarını Oşarırga Bu dünyada Sinde minde Jirde tuğan Küteremiz kullarla Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Bu durmuşta İyigelikli Özler salayım Nurlatlarda İyigelikli Özler salayım Rehmet kazan Бик тиздән халыкара Мишәр җыры фестиваленә нигез салачак егетебез Фирдус Чамаев. Фирдус Чамаев. Татар җыры быел 16-нчы мәртәбә. Татарстаныбызның йөрәге башкалабыз Казанда уза. Ел саен әлеге зур тамашаны үз күзләре белән күрергә диеп, төрле төбәкләрдән, хәтта чит илләрдән тамашачылар җыела. Идел һавасы белән җанны иркәләүче рухи мәркәзебез Казан шәһәрендә безгә быел да күрешергә насыйп булды. 1000 еллык бай тарихы, илебезнең барлык төбәкләре сокланырлык бүгенгесе. Һичшиксез якты, матур киләчәге булган башкалабыз безне бүген янәдән үзенең киң күңелле кунакчылыгы белән каршы ала. Казаныбызның дәрәҗәсе Аллага шөкер ел сайын үсә бара. Илебезнең спорт башкаласы исемен тулысынча аклап, шәһәребез соңгы еллардагы зур үзгәрешләре белән үзендә яшәүчеләрне генә түгел, ә килгән барлык халыкны, барлык кунакларны да сөендерә килә. Казан һаман иҗат дәрте белән рухланып яши. Казан һаман яшь. Җырлы Казан, моңлы Казан дип Тукайыбыз да тикмәгә генә әйтмәгәндер. Бүген Казаныбызның үзәге чыннан да җырга күмелгән. Татар җырына. Кая гына булсаң да күңелеңдә туган як җыры. Инде аңлашыла ки, бүгенге фестивалебез тулысынча әлеге девиз астында уза. Туган җиргә, туган якка, туган йортка мәхәббәт хисе ул кешенең күңелендә булган иң саф һәм изге хисләрнең берседер. Кайда гына булсаң да туган як җыры һәр вакытны синең белән. Һәм нәкъ менә җыр аша без шушы кайдадыр еракта калган балачак сукмакларына да әйләнеп кайтабыз. Бу җыр безнең күңелле һәм иң самими хатирәләребезне яңарта. Беренче адымнар, әни сүзе, туган якның кабатланмас табигате һәм туган нигез. Туган як җыры тормышка, туганнарыбызга, якыннарыбызга булган мәхәббәт җыры ул. Язда бар табигать яңаргандай, бу җырдан безнең күңелләр яңара. Ә менә фестивалебез кыш аенда узса да, язларга без җыр аша бик җиңел рәвештә генә әйләнеп кайта алабыз. Чираттагы номинация Ел төркеме дип атала. Бу номинациядә җиңүчеләр Артур Марат дуэты. Каршы алыйк үзләрен. Артур Марат.
Yazıları jitti yürek minim Urunundan kuzgaldı Şiir sağınıp kıyaş nurun Üzene tartıp aldı Sevdin yazsa işegen İrginle başıp geredim Yazdım birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Yazılarda seni izledim Yazlarda seni taptım Yazdım birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Yazdım birinci şeşegin Üzüne üzüp birdim Yazılar kile Gün жылысы bizге көшті Нұрлы yüzün kızargan Yazının шымыр салқынары Uzып кетер birazdan Süyüdün yazsa işegen İrginle başıp keredim Yazdың birinci şeşegi Tiksina üzüp birdim Yazılarda seni izledim Yazlarda seni taptım Yazdың birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Yazdың birinci şeşegin Üzüne üzüp birdim Yazılar kile Tabiatga ышанмагыз Gel үзенекен eyte Ғашық болсаң қауышырға Елның бір күні жетер Süyüdün yazsa işegen İrginle başıp keredim Yazdың birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Yazılarda seni izledim Yazlarda seni taptım Yazdың birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Yazılarda seni izledim Yazlarda seni taptım Yazdың birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Süyüdün yazsa işegen İrginle başıp keredim Yazdың birinci şeşegin Tiksina üzüp birdim Yazdың birinci şeşegin Üzüne üzüp birdim Yazılar kile Yazılar kile 2015 yılның ел түркімі Артур Марат. Ел түркімі номинациясында жеңу яулаған Артур белән Маратқа лайыклы бүләкләрен безнең информацион партнер Казан телерадио компаниясының генераль директоры Тимирҗанова Мәдинә Фатих кызы тапшырачак. Добрый вечер! Самые верные, самые преданные фестиваля «Татар-Жире». Я бы сказала, вы уже живые участники. У кого-то 16-летний опыт, у кого-то первый год. Я вас искренне поздравляю с этим праздником. На улице, прям буквально сейчас, наш 16-й регион безуспешно пытается прийти зима. А на нашей сцене весна. Артур, Марат, я вас искренне поздравляю с вашим первым попаданием в эту номинацию. На самом деле у вас очень много поклонников, вы очень много лет на сцене. И каждый раз, несмотря на сезон, если вы на сцене, с вами всегда весна. Потому что у вас великолепная энергетика и очень теплые сердца. Мы вас всех поздравляем. Енді біз алқыштарға көмегелі тағы бір қат Артур білән Маратны. Алар шыннан да бик нык әзірләнгәннәр әлеге бәйрәмгә. Эксклюзив прическалар гына ни тора. Артур Маратның қорқыныш төшләре беләсезме нинди ди? Нинди? Имеш алар Казан егетләре төркеменә кире әйләнеп кайтканнар, аларны кертмәгәннәр. Артист халкының гомумән нервлары ташка үлчим. Алар куркыныч төшләрне бик еш күрә. Менә Салават бүген мәсәлән татар җырында беренче булып җырлаганын күреп куркып уянган. Зәйнә Фәрхетдинова еш кына төшләрендә Әлфинә Әзгәм ва тавышы белән җырлый башлаган күреп елап уяна икән.
Жәвит Шакиров бір күннің мұндай түш көрген. Имеш, үйіне қайтса, телевизор қаршындағы яратқан орынында Зүлфәт Зиннуров отыра екен. Әлі шуңа үстеп, аяғына Жәвитнің яратқан ұйық башында электірген жөнсіз. Ринат Рахматуллин Горбачев қайтып сухой закон кірткенлеген көркі ұянған. Күпләр қорқа ақырысы. Әміне Ринас Ахметовның тішін бір нешікте қорқыныш деп атап болмай. Оның тішіне алтын барсын алуы кірген. Имеш ол пирамида сәхнесінде нәқ ортасында шылай йылдыз болып балқып тұрады. Затлы костюмнен, бүтін зал аңа қарый, сұқлана, шибер қызлар аңа диплом, шешеклер тапшыра, ауыл йылмая һәм алқышларны қабыл етіп тұра. Һәм білесізме, бұл тішнің бүгін шынға ашыр шағы жетті. 16-шы Татар жыры фестивалінде үзенчәлекле моң номинациясында жиңу яулаған Ринас Ахметовны сәхнәгә дәшәбез. Алқышлар әлігі жерде. Білесіңмі, сенің білән жерде гүрләттіріп яшисілер келер. Сені гіне сүйіп, һәм өзім сөйіліп, изгі жонар білән тире юніде. Білесіңмі, сенің білән жерде таңнарымны қаршылысыма келер. Қарашыңыны тойып езілерімді, барысы да йоқлағаны ертеді. Білесіңмі, сенің білән жерде яшисілер келер мәңгі бірге. Балаларға өрнек болып келді, ұмытылмасылық болып кеткештіні. Ұмытылмасылық болып кеткештіні. Білесіңмі, сенің білән жерде болсын иді, еңдері келді, еңеді. Ауыр мезгеллеріні екеугіне бірге жеңіп барсақ еді біз өмірге. Білесіңмі, сенің білән жерде ұйсақ енді тек яқшы қадире. Яқшылықлар білән есіке алып, біз елмайсақ еді өткен күніге. Білесіңмі, сенің білән жерде яшисілер келер мәңгі бірге. Балаларға өрнек болып келді, ұмытылмасылық болып кеткештіні. Білесіңмі, сенің білән жерде яшисілер келер мәңгі бірге. Балаларға өрнек болып келді, ұмытылмасылық болып кеткештіні. Ұмытылмасылық болып кеткештіні. Үзенчәлекле моң номинациясы җиңүчесе Ринас Ахметов.
Үзенчәлекле моң иясе Ринасқа лаеклы бүләген Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Разил Салих улы Вәлиев тапшыра. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, туганнар, милләттәшләр. Менә без инде барыбызда 2 сәгатьтән артык, 2 сәгать ярым концерт тыңлап утырабыз. Һәрберебез уйланып утыра торгандыр. Сезнең нәрсә уйлаганны мин белмим, үзем нәрсә уйлаганны гына әйтә алам. Мен әйтәм, әгәр дә бу дөньяда татар халкы өчен, татар кешесен шушындай моңлы җырлар булмаса, татар җыры булмаса, бу дөньяның бер кызыгы, бер мәгънәсе булмас иде, мен әйтәм. Инде бер заманны искәртеште, бер заманны Илһам Шакиров белән очрашкач, мин аннан сораган идем. Илһам абый, менә безнең татар халкы инде 1552 елны Казан ханлыгы җибәрелгәч, дәүләт булуыннан туктаган, ничә гасыр, 100 еллар буена патшасыз, дәүләтсез яшәгән, әмма югалмаган. Һаман яши, үз телендә сөйләшә, гореф-гадәтләрен саклый, җырлый. Мәйтәм, ничек алай сакланып кала алды икән ул? Ул әйтә, менә шул ди, менә син үзеңдә әйтә башладың ди. Татар халкын шушы патшасыз, дәүләтсез вакытта ислам дине һәм татар җыры саклап калган, диде Илһам Шакиров. Җыр милләтне генә түгел, җыр безнең һәммәбезне дә яшәтә һәм яшәртә. Бигрәк тә моңлы җыр, менә Ринасның шул хәтле матур моңлы җырын тыңлагач, минем күңелемә шундый уйлар, шундый фикерләр килде. Мин үзем хөрмәт иткән кешеләр турында проза белән генә сөйләмим, шигырь язырга тырышам. Менә 8 еллык бер кичкенә генә шигырь яздым Ринас сиңа багышлап, шушы җырыңа багышлап, шуны хәзер укып үтмәкче булам. Елап түгел, һәр чак җырлап яшик. Гөрләп яшик шулай йөзгә чаклы. Без яшәсәк, татар җыр яшәр. Без яшәсәк, яшәр татар халкы. Гасырлардан гасырларга күчеп, алга дәрсен безне татар җыры. Яшиселәр килә җырлый-җырлый, җиткәнчегә кадәр татар чыры. Разил Вәлиев, бик зур рәхмәт. Әлеге Алтын Барс Ринасның беренчесе, шуңа күрә ул бүген чыннан да дебютант, алкышларны жәлләми бирик әле үзенә. Беренчесе булсын, соңгысы булмасын. Уңышлар сиңа. Амин. Ринас Әхмәтов. Беләсезме, татар җыры адресына еш кына хатлар язалар. Һәм хәзер укып китәчәк хатыбыз безне бик нык кызыксындырды. Ник дисәгез, электрон почтага килүенә карамастан ул кулдан язылган. Исәнмесез, татар җыры башлана әлеге хат. Сезгә Арча районы Кышкар авылыннан Сәбирә хат яза. Мин сезне ел сайын ТМТV каналыннан бик яратып карыйм. Быел фестивальгә барып, үз күзләрем белән күрәсе килү теләге уянды миндә. Мөнир сәхнәдән алкышлар сорагач, хәлдән тайганчы көчле итеп алкышларга теләгән идем. Фирдус вперед дип кычкыргач, урынымнан сикереп торып, пирамида залы буйлап йөгереп киләсе килгән иде. Айваз белән Гөлназ әйткән һәрбер шаярудан калганнар көлмәсә дә, рәхәтләнеп тәгәрәп китеп көләсем килгән иде. Иремне татар җырына билетлар сатып алырга җибәрдем. Тешләнгән килеш кайтып керде. Нәрсә булды дип сорагач, бәяләр диде. Бу җыр бәйрәмен үз күзебез белән күрер өчен безнең авылдагы хезмәт хакы белән хыялланасы гына кала. Миңа бик үкенечле булмасын өчен шәхсән миңа атап җырланган җыр яңгыратып булмас микән быелгы татар җырында дип тәмамлана әлеге уникаль эчтәлекле хат. Беләсезме, Сәбирә ханым, бар ул андый җыр безнең фестивалебездә. Бар. Елның иң популяр җыры номинациясендә җиңү яулады әлеге җыр. Син икән бит дип атала ул. Ә башкаручысы Илдар Әхмәтов. Рәхмәтегез. Hislerimnin sedeliğin duyup, yıldızlardan isimlerin uyup, Allah'ın ağzım değilse senin de şiir. Uzganlarının bu avazı dolu, sağışlarının kaytavazı bulu, oralarda yıllar yatayken bir
Күкім бәсін ертіп ашып, günahlardan yirak kaçıp, takdirlerini uzayım desen, son iken bir yazmışlarının sınavından kaçkan, milyatlar kışağına atkan, siniken bir, siniken bir. Күкім бәсін ертіп ашып, günahlardan yirak kaçıp, takdirlerini uzayım desen, son iken bir yazmışlarının sınavından kaçkan, milyatlar kışağına atkan, siniken bir, siniken bir. Hıyanetin indi kişerindi, nazlarından kabat iserindi, kollarımı suzayım değilsen, senindi Zəngər su tumanlarday taralıb, xəyanət qazaplarga vuralıb, oralarda yıllar yata ikəni bil. Biz avınğan yıllar yata ikəni bil. Күкім бәсін ертіп ашып, günahlardan yirak kaçıp, takdirlerini uzayım desen, son iken bil, yazmışlarının sınavından kaçkan, milyatlar kışağına atlar, siniken bir, siniken bir. Siniken bir, siniken bir. Күкім бәзін ертіп ашып, günahlardan yirak kaçıp, takdirlerini uzayım desen, son iken bil, yazmışlarının sınavından kaçkan, milyatlar kışağına atkan, siniken bil, siniken bil. Siniken bil, siniken bil. Siniken bil, siniken bil. Yılның ең популяр жырын башқарушы Илдар Әхметов. Елның ең популяр жырын башқарушы «Син икән бит» дип жырлаған Илдарға бүләк тапшыручы фестивалебезнең мәгълүмати партнеры Бизнес онлайн интернет газетасының пиар директоры Гайнетдинова Гөлсинә Игоревна. Исәнмесез, кадерле дуслар, хәерле кич. Существует множество эпитетов и красивых слов, которые мужчины посвящают своим прекрасным дамам. Но Ильдар в одной песне сумел выразить все самые прекрасные чувства. И еще раз напомнить, что женщина — это тайна. Ильдар, я поздравляю вас с наградой. Вы заслуженно получили эту статуэтку. А газета «Бизнес онлайн» поздравляет всех, кто присутствует в этом прекрасном зале, с наступающим Новым годом. Мы стараемся самыми первыми сообщать вам самые интересные и самые важные новости. Оставайтесь с нами. Зур рахмет. Спасибо, рахмет. Илдар Әхметов. Бик зур рахмәт бүләк тапшыручыга, зур рахмәт Илдарга. Давам итәбез. Кая гына булсак та, күңелләрдә туган як җыры дип әйтә киләбез без бүген кич дәвамында. Ә бит туган як ул һәрберебезнең туган йортыннан башлана. Бер уйласаң, безнең бар тормышыбыз да шушы туган йортыбызга таба илткән юл шикелле. Кем генә булсак та, кая гына булсак та, безнең тынгысыз йөрәгебез гомер буе шул юлны эзли. Күңелебезнең рухи ихтыяҗы булган җырбың белән танышу әлеге туган йорттан әни башкарган бишек җырыннан башлангыч ала. Туган йортка ашкынмаган, аны юксынмаган, сагынмаган кеше юктыр. Ләкин кызганыч, һәрбер кеше шушы сагынуын басар өчен туган йортына кайтып сыена алмый шул. Безнең һәрберебезнең чыгышы яисә тамырлары авылга барып тоташа.
Билгеле, һәр авылның үз тормышы һәм һәр кайсыныкы төрле. Кайбер авыллар матур үсеш юлы белән алга барса, кайберәүләре кызганычка каршы битеп бара. Һәм республикабызда да андый авыллар юк түгел. Без яңарыш чорында яшибез. Киләчәккә өмет баглап, яшь буынны тәрбияләгәндә үткән әби-бабаларыбыз яшәгән дәврләргә караш тоту бик мөһим. Халкыбызның гореф-гадәтләрендә җиде буын бабаңны белү, нәсел шәҗәрәңне төзү шулай һәрвакыт саваплы гамәлләрдән саналган. Инде үзең туган төбәкне, үзең туган авылны, үзең туган йортны истә тоту һәркем өчен дә кадерледер мөһим. 16-нчы Татар җыры фестивале дәвам итә. Чираттагы номинация хатын-кызлар арасында иң яхшы альбом. Аның җиңүчесе Эльмира Сөләйманова туган йорт сагышы турында җырлар. Каршы алыгыз. Taşladım seni ağır şoklarda, bəxtlər izlə gitken idim de, qaldırdım seni jide yatlarga, bəxtlər izlə gitken idim min, tatlı xiyallar beni aldagan, tuğan nigizde oyunu jilgene qaytıp yağılır kışım kalmağan. Bu zamanada minugi tügel memleketimde var bütenlerde qaytalmaymışım sina avalım saf şaklarıma ütkenlerime bəxtlər izlep gitken idim min, tatlı xiyallar beni aldagan, tuğan nigizde oyunu jilgene qaytıp yağılır kışım kalmağan. Yetiştirmişim, dünya kırmışım, mina zor bəxet bulup duyulmay, tuğan yanımını yaratularım, satıpla alıp bulmayış ol bulamay, bəxtlər izlep gitken idim min, tatlı xiyallar beni aldagan, tuğan nigizde oyunu jilgene qaytıp yağılır kışım kalmağan. Bəxtlər izlep gitken idim min, tatlı xiyallar beni aldagan, tuğan nigizde oyunu jilgene qaytıp yağılır kışım kalmağan, tuğan
туған негізде ойыны желгені қайтып егілір кішім қалмаған қайтып егілір кішім қалмаған. Xotin-qiz boshqaruvchilar arasida eng yaxshi albom xo'jasi Elmira Süleymanova. Менә бит ничек халык жылы кабул итте безнең Эльмирабызны. Эльмира Сулеймановага лаеклы алтын барсынын фестивалебез партнеры булган Калинин урамы 37-нче йорт адресы буенча урнашкан люкс бутигына нигез салучы Бардаева Наталья Николаевна тапшырыр. Добрый вечер, дамы и господа. Я рада поздравить Эльмиру с такой замечательной наградой. Наш бутик «Люкс» – это необыкновенный бутик стиля и моды. Я одеваю женщин много лет и знаю, что никакая внешняя красота не может быть полной, если она не оживлена красотой внутренней. Песни Эльмиры – это целый мир, мир душевной красоты. И когда такие женщины поют песни, верится, что мир все-таки будет спасен. Будьте счастливы, Эльмира! Будьте успешны. Я люблю всех женщин. Женщин России, женщин Татарстана. Я первый раз на таком прекрасном празднике. Спасибо. Я счастлива, что у нас в Татарстане есть такой праздник песни. Бутик Люкс, Калинина, 37. Блистательно. Сәхнәдә ике хатын-кыз тора. Берсе шундый матур җырлады, берсе шундый шәп сөйләде. Менә бит шын мәгънәсендә хатын-кызның көче. Салават үзенең Дубайдагы йортында камин куярга булган. Үзе уйга баткан. Шынны куйым микән, әллә күпләр куя торган ясалманы гына куйым микән? Киңәш сорап дусты Айдарга шалтыратырга булган бу. Алло, Айдар, камин куясым. Ниндине куйым микән? Шыннымы, искусственныймы? Айдар озак уйлап тормаган, шынны куй достым, шынны куй дип җавап биргән. Матур да кешегә дә күрсәтергә оят түгел. Салават әлбәттә Айдарның сүзенә колак салган, ләкин шулай да Фирзәр дустына шалтыратырга булган. Фирзәр исә ясалманы куярга кушкан. Ясалманы куй, аның шынына яга-яга күпме утын бетә беренчедән, икенчедән агач иде, андый шынны кую ярамый дип әйтәләр дип җавап биргән Фирзәр. Салават икеләнеп калган. Газиз башын шактый борчуга салган әлеге сорауны тәгаен хәл итәр өчен Рөстәм дустына шалтыратырга булган. Салаватның мөрәҗәгатен тыңлап торганда, камин нинди булса да булсын, тик төшереп Инстаграмга куйганда матур чыксын дигән Рөстәм дусты. Инстаграмга куйганда матур чыксын. Ә бит бу җөмләнең мәгънәсен 90-нчы елларда гомумән дә аңламаслар иде. Замана алга атлый, прогресс үсә, ә җырлар мәңгегә кеше күңеленә кереп кала. 90-нчы еллар хиты номинациясендә җиңүчене игълан итәр вакыт җитте. Бу хитның исеме һәрберебезгә таныш. Соңдыр шул, соңдыр. Башкаручысы Филүс Кахиров. Силемеріп күткән, яшілікілер өткән, ұнытқансыңдыр, сен мені көптен,
unutqansыңdır, sыңdır şu sыңdır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur, unutqansыңdır, sыңdır şu sыңdır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Senindi meni oylamıysındır, Uluda oylamay dip oylaysındır, oylamıysındır, sındır şu sındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur, oylamıysındır, sındır şu sındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Yaratmışsındır, yaratsan eğer, kilgeler idi senden bir haber. Yaratmışsındır, sındır şu sındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur, yaratmışsındır, sındır şu sındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur, yazmışlar şuldur, yalğışlar Filuz Qahirov. Filuz Qahirovga loyiqli bo'lagin topshiruv uchun sahnaga Tatneft kompaniyasining jamg'iyatchilik bilan ilm-fanlar departamenti yetakchisi Valiyeva Nuriya Zufar qizini tashabbiz. Сөзні Филюстен соң оқып болса даған татарша әйтергә булдым. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Нефтчылар исеменнән татар җырының барлык лауреатларын сәламлыйм. Аларга иң изге теләкләр җиткерәм. Филус, татар җырын, моңын һәр йөрәккә керерлек итеп башкарасыз. Киләчәктә дә безне шатландырып, татар дөньясына нур чәчеп, иҗатыгызны дәвам итегез. Минем тагын бер максатым бар. Сорманда яшәүче әниемнең сәламе. Ул сезнең матур җырларыгызны һәр вакыт телевизордан көтеп ала. Кем үстергән микән шундый моңлы җегетне ди. Эх, концертына барырга иде ди. Филус Qahirov. Менә ул талант,
Менә ул көчле алкышлар. Гүлназ, білесіңме, татар эстрадасы жыршылар арасында күптәннән бирле күзәтеп килгән сынамышлар бар. Аларга игътибар итә белергә генә кирәк. Менә мәсәлән, әгәр дә Зөфәр Зәйнәпне мактыйлар икән, димәк алар Җавид белән Зөлфиядә кунакта утыралар. Әгәр дә Гүзәл Уразова концертка үзе генә килгән икән, димәк Илдар Хакимов кабаттан балалары белән өйдә калган. Өйдә калмый хәле юк. Гүзәл бит ишекне бикләп китә, ачкыч бар тик Гүзәлдә генә. Менә тагын бер күзәтү. Әгәр дә Айфара төркеме егетләренең йөзләре моңсу икән, димәк тиздән төркем лидеры Алмазның туган көне. Бүләккә җыелышырга кирәк. Әгәр дә җырчы ялгыз нарат төбендә, учак яктысында күз яшьләренә була фотосурәтләрне йырта елап утыра. Аннан соң шул фотосурәтләрнең ялгап булмаячагын аңлап тагы да катырак елый башлый икән, менә андый җырчының елның иң романтик җырчысы номинациясендә җиңү шанслары күпкә артыграк. Менә аның күз яшьләре күптән инде шушы ялгыз нарат астында калган. Елау теләге кискен генә үбәсе килү теләгенә алышкан. Җиңүче җырның исеме дә шулай атала. Бер үбәсем килә. Бу җырга заманында Леонид Ильич Брежнев мөкибән киткән булыр иде. Бер үбәсем килә җыры белән сәхнәдә елның иң романтик җырчысы исемен яулаучы Илназ Сафиуллин. Bir übesim kile gözlerinden, İsresim söyü sözlerinden. Jiller bulup sarılasım kile, yalan ayak uzgan izlerine. Bir şişesim kile sırlarine, yaktırtasım sırrı gözlerine. Şaşıp bir nazlısım kile, ay nurundan nurlu yüzlerine. Bir übesim kile gözlerinden, İsresim söyü sözlerinden. Jiller bulup sarılasım kile, yalan ayak uzgan izlerine. Söyü uşağında dürli kabatlısım kile isimini. Hislerinin tizginlerini sütüp, yaratasım kile barısını. Bir nazlısım kile şeşlerinden, bir kuşasım kile dillerinden. İsresim kile söyüğünden, min bəxtli barı senin bilen.
Рәхмәт. Yılın en romantik jırşısı İlnaz Sefiulin. Әйді елның ең романтик жырын башқарғаны үшін Илназ Сафиуллинға алтын барсының тапшырырға деп сәхнәбізге дизайнер, Татар жыры фестивалінің стилисті Алина Бәдретдинованы шақырып қалайық әлі. Мин һәр җирдә матурлык эзләргә ияләнгән кеше. Һәм бүген әлеге матурлыкны бар җирдә күрәм. Тамашачылар да моны тоядыр. Әйтергә кирәк, татар җыры елдан-ел үз маркасын тота. Илназ, син 10 ел сәхнәдә. Сине котлыйм, сиңа яңа иҗади уңышлар телим. Лайыклы алтын барсының шибәр кызлардан ала бүген безнең Илназ. Алкышлап алыйк әлеге. İlnaz Sefiulin. Оештыручылар Барс Медиа Татар медиа группасы, Татар радиосы радиостанциялар шилтәре, TMTV Татар музыкаль телеканалы. Безнең алкышлар. Туган якның тарту көчен аннан ярак киткәч кенә аңлыйсың икән. Соңгы тапкыр кайчан булды инде синең белән бу хәл? Августта Хадрисма Татар радиосының зур автопробеги белән ВАЗ Патриотка утырып Кырымга барган идек. Бу хакта ишетмәгән кеше калмагандыр. Син үзең бит безне күз яшарыңны сөртеп, явылыклар булгап узатып калдың, Гөлназ. Киләсе елга кая барабыз без Алла берсә шушы автопробег белән? Икенче елга безнең уйлаган система белән дәвам итсә, Аляскага. Анда суык бит. Менә Екатерина 2-дә синең кебек уйлагандыр Алясканы сатканда. Ләкин анда суык булса да күңелләрдә яз булсын, Гөлназ. Иң яхшы лирик җыр номинациясендә җиңү яулаган җырда да нәкъ шушы хакта әйтелә. Янымда яз булып калалы. Әлеге искиткеч җырны Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Закиров башкара. Каршы алыгыз. Bir yarsın biledi canımdı, bu yarsı davuldan kışlara. Nice yıl yaşap da suyunu, bilmegen iken bit bu yere. Utka sal, suğa sal sinmine, üzüngde birdirlep yanalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup kalalı. Utka sal, suğa sal sinmine, üzüngde birdirlep yanalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup kalalı. Başlarım eğlensin siyüde, sinmini bəxtli itəli. Yanımda kalmazsan kalmazsın, yandırıp bulsa da gidelim. Utka sal, suğa sal sinmine, üzüngde birdirlep yanalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup kalalı. Sen beni yaşarttın, yaşlattın, dilemim yarsının tınganan. Görmesem min seni dünyadan, yaratmay giderse bulganmın. Utka sal, suğa sal sinmine, üzüngde birdirlep yanalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup kalalı. Utka sal, suğa sal sinmine, üzüngde birdirlep yanalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup
kalalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalalı. Üzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalalı. Janımda yaz bulup kalalı isimli jiri bilen Tataristan Respublikasının xalq artisti Rüstem Zakirov. Janımda yaz bulup kalalı 2015 yılının en lirik jiri. Onu tiyişli itib başqarıb xalqның көңіліне жеткіре алушы Rüstem Zakirovны бүләкләү өчен Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясының генераль директоры Әминов Илшат Юнус улы чыкты сәхнәбезгә. Исәнмесез, кадерле дуслар, милләттәшләр. Чынлап та бүген бик зур бәйрәм. Әле менә пирамида залына кергәндә бер журналист килде дә: Илшат Юнусович, вы что здесь делаете? Вы же с Марат Мавлютовичем конкуренты дип әйтте. Мен әйтәм, нинди конкурентлар инде без? 16 ел элек без ишәүләп, Марат Мавлютович, мин, Айрат Минимович, хәзер мәдәният министры, бу фестивальне башлап җибәргән идек. Шуңа күрә без бит инде нинди конкурентлар? Без бер гаилә. Гаиләдә үзегез беләсез. Күбрәк аралашсаң, талаша башлыйсың. Бераз инде тик күрешми торсаң, сагына башлыйсың. Менә минем хәзер сагынган чагы инде менә. Сагына беттем. Икенчедән, Татарстан Яңа Гасыр каналы бу фестиваль белән һәр вакыт тыгыз элемтәдә. Без аның үсешен һаман күзәтеп торабыз. Без инде мин уйлаганча бу фестиваль татар эстрадасын яңа дәрәҗәгә күтәрә. Чөнки монда иң беренче яңа талантларны күрәләсез. Икенчедән инде танылган артистларны, ал яраткан җырларыгызны тыңлыйсыз. Менә инде Рөстәм әфәнде дә менә шундый талантлы җырчыларыбызның берсе. Без бу аның талантын яратабыз, аны тыңлыйбыз. Һәм инде ул бүген лауреат исеменә лаек булды. Мин чын күңелдән сезне тәбрик итәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Әле сезнең иҗат юлыгыз озын булсын һәм яңа үсешкә, яңа призларга насыйп булсын сезгә. Чын күңелдән тәбрик итәм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Илшат Юнусович. Rüstem Zakirov. Festivalimizning yaqin do'stlарын, sponsor uyushtiruvchilarini esga olib, qobatdan ekranlarga ko'z solaylik hali. Турыдан-туры трансляцияның генераль партнеры Намус төзелеш компаниясы. Йортыңны намус белән сал. Һәм фестивальнең генераль иминиятләштерүчесе Наска компаниясе. Наска һәр вакыт янәшә. Партнерлар: Барс Медиа реклама агентлыгы, Туган телдә реклама, Татар радиосы һәм ТМТВ телеканалында эксклюзив реклама урнаштыру. Рәсми партнер Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте. Татнефть икътисади ныклык һәм рухи үсеш нигезе. Люкс затлы киемнәр бутиги. Без киендереп кенә калмыйбыз, без образ тудырабыз. Кафе-кондитерская Аль-Резе, төрле тортлар, бисквит, безе. Күп профильле АВ Казань клиникасы. Сәламәтлеккә юл бездән башлана. 7 озер артезиан суы. Эчәсе килгәндә. Медитуризм. Сәламәт булу өчен. Капитоль күн һәм мех салоны. Капитольга бармыйча сатып алырга ашыкмагыз. Герлен маркасын тәкъдим итүче Илдебуте парфюмерия һәм косметика кибетләр шелтәре. Илдебуте матурлык монда яши. Таттелеком ачык акционерлык җәмгыяте. Татарстан Республикасының иң ире элемтә операторларының берсе. Бу бит безнең спонсорларыбыз. Бер елмаеп алкышлап алыйк әле үзләренә. Yıllar ötü bilen tuğan yakka tartılıq hisi her biri bizge xas. Tuğan yak jırın, hisin, xatirelerin xatirde yaڭartu tilegi bile birretten kişide eli tağın bir kişili tileg yaşı. Ul nesil ruğunu, tamırını bilü, İrənu tilegi. Jide buğununu bil degenler burungular. Bilgili, ötkenin bilmegen halkının kileşeki de yok. Biz kileşegimizge zor ümitler bağlıyız.
Шираттагы чыгышны әзерләгәндә без татар дөньясына зур өлеш керткән, эз калдырган бер шәхеснең шәҗәрәсен өйрәнү һәм аны тамашачыларга күрсәтү максатын куйдык. Ул гына да түгел, бу шәхеснең кем икәнлеген сез, тамашачылар, билгеләдегез. Сезнең тавышларыгызның күпчелеге аңа бирелде. Ул татарның бөек улы Габдулла Тукай. Шунысы гаҗәп, Тукайның шәҗәрәсен өйрәнү һәм архивлардан күтәрү максаты белән без мәдәният бүлегенә мөрәҗәгать иттек. Анда безгә әлеге материалларны күтәрер өчен 1 ай вакыт кирәк диделәр. Соңра, белән сөйләсәм, Тукай турында сөйләшкәч, мин дә ничектер Тукайча сөйләшә башладым. Соңра без әлеге максат белән Тукайның Казандагы музеена юл тоттык. Анда әлеге материалларны күтәрер өчен мәдәният бүлегеннән рөхсәт сорарга куштылар. Кирәйләнеп кайтсак, тагы 1 ай югалтачагыбызны аңладык та без туп-туры Кырлайга, Тукайның Кырлайдагы музеена юл тоттык. Анда инде безне шин мәгәрәсендә гади авылларча якын итеп, бик тиз арада кирәкле материалларны кулга да тапшырдылар. Кадерле дуслар, үз тамырларыгызны бер кайчанда онытмагыз. Туганлык җипләрен бер үк үзә күрмәгез. Бүгенге тарихны язучылар, ул әлбәттә безнең балаларыбыз, оныкларыбыз. Татар җыры сәхнәсендә, халык мәхәббәте номинациясендә җиңү яулаган җырчы, баламның балалары җырын башкаручы, Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи Биктахирова үзе. Рәхмәт зур. Инде сизмидә калганмын үскәннең балаларның бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Баламның балаларын насип булды күрергә, бишекләрдә тибрәтергә, иркәләргә сөяргә. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Булар инде безнең бәйрәмнең балаларына алкышлар дуслар. Я. Әнә шулай. Баламның балалары иң зур байлык яшьләргә, шундый киләчәгең барда рәхәтләнеп яшәргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Рәхмәт. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Яшьлегемә алып кайта,
Эстрадамыздың шын мәгънәсендә йөзек кашы. Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи. Хәния Фәрхигә лайыклы бүләген тапшырыр өчен Капитоль күн һәм мех салоннар җилтәренең үсеш буенча директоры Садыков Энвир Өлфәт улын чакырабыз. Халкыбызның тарихы, бүгенгесе, киләчәге иң гүзәл асылы ул татар җыры. Татар җыры фестиваленең иң асыл җырчыларыннан берсе ул Хәния ханым, минемчә сез. Сезнең җырларыгыз күңелләрне, җаннарны иркәли. Киләчәктә дә иҗатыгыз белән гел безне шулай куандырып, шатландырып торсагыз иде. Котлыйм сезне. Бик зур рәхмәт. Капитоль күн һәм мех салоныннан махсус бүләк тә бар әле. Так. Әйе, төлке тиресеннән тегелгән натураль жилет. Менә бит. Әнә теге зур капта. Әле Һәм инде Капитоль күн һәм тире салоннары исеменнән Хәния ханымның үткән юбилее белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, уңышлар, иҗатыгызда бик зур уңышлар телибез. Ничек килешә? Хәния ханым. быелгы кыш болай булгач куркыныч түгел сезгә, Хәния ханым. Шушы 16 ел эчендә Татар җыры фестиваленең әлбәттә инде үз традицияләре барлыкка килде. Ул һәр елны декабрь аенда шушы затлы бинада уза. Һәр елны әлеге фестивальне карарга дип Татарстанның төрле төбәкләреннән, чит илләрдән татар җырына, татар моңына гашыйк тамашачы җыела. Инде артистларга килгәндә, соңгы елларда алтын бар сыннарын алганнан соң TMTV телеканалыннан карап утыручы туганнарына сәлам җибәрү традициясе кирип китте. Менә сәлам китә башлады. Һәм тагы бер алып баручыларга кагылган традицияны мин Гөлназ дөресен әйткәндә аңлап бетермим. Нигә без һәр чыгар алдыннан татар җырының беренче алып баручылары Инсаф Абдулла белән Эльза Әхмәтҗановның фотоларын үбәбез. Айва, син һаман үбәсеңме әле? Мин бит 3 ел элек сиңа моны шаярып кына әйткән идем. Ташла син бу гадәтеңне, традицияне, ә менә хәзер чыгыш ясаячак җырчы чын мәгънәсендә татар җырының традициясе. Татар җырында халыкчан җырчы номинациясе һәм аның җиңүчесе кабатланмас моң иясе. Эстраданың зауык иконасы, Татарстанның халык артисты Искиткеч Зәйнәп Фәрхетдинова. Гаиләйәме байлык белән түгел, ул бәхетле кырылса сөюдән. Максат бердән булып торса әгәр, бер-береңне бәхетле итүдән. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзенә назлар килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар, куллар кулда һәр чак булырлар. Тапкан ярлар дин пар булсын берүк, җанны җанга бергә ушарлык. Канатларны канатларга куеп, дөньяга мен бергә кочарлык. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзенә назлар килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар,
sünmez, мәңгі gitmez әлі. Бәхеткә сәң шайқап түкмәсәң, Құдай берген мәхәббәтіңні сақлап, шит ятларға тізіп шүкмәсәң, шунда ғына таңнар бірге атар. Күзләр күзіне назлар, келер язылар. Язмыш бірге юллар, юлға ятар. Куллар кулыда һәр чак булырлар. Шунда гына таңнар бергә атар. Күзләр күзенә назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулыда һәр чак булырлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулыда һәр чак булырлар. Куллар кулыда һәр чак булырлар. Шын мәгънәсендә халыкчан җырчы, халык җырчысы Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхмәт сезгә. Зәйнәп ханыма халыкчан җырчы булганы өчен халыкчан премияны Татарстан Республикасының мәдәният министры Сибгатуллин Айрат Минимулла улы тапшыра. Менің үшін өзі бір бақыт мінесінің енді бақсы тұрмесіне қытым шын көңілімнен. Менің бетесім келі, міне біздің алып барышарға берілер бүгін номер автомашинаға. Анда 16 безған, бізде қары бар 116. Татар жеріне, аның ұйыштырушыларына 116 сезонында башқарыға yazsın. Çünkü біз бұл фестивальні күтіп алабыз. Бізде фестивальдар бек көп, но бұл фестиваль ел ақырында бара. Шуңа көре ел ақырында өткеш, бізде бір әйтім бар шындай. Нешек елні қаршылайсың, аны шылай өткересің деп. Қараңғы жел дауыллар біздің елде, біздің республикада болмасын, міне біз жырлап, яңа елні қаршы алабыз, шылай ғана жырлап өткерге yazsın бізге. Яңа еллар бәсіні беренлер біле. Менің рахмет әдіскелі Гараевларға, Камелні бүгін туған күні, құтты қалықшыны, зал біле. Оларға бек зор рахмет, шушы фестивальны алып барған, шушы фестивальны біз бірге башладық. Елшат Юныш, Марат Гараев, Айрат Сибгатуллин деп әйтегенде. Юллары кең болсын, юллары мотор болсын, юллары шақырықсыз болсын бұл фестивальның. Рахмет сізге, тамашашылар. Бик зор рахмет. Бик зор рахмет сезгә. Алкышлар һичшиксез сезгә. Һәр вакыттагыча затлы Зәйнәп Фәрхетдинова. Гөлназ, сизәсеңме, яңа ел якынлаша бит. Куаныч, мөгъҗиза, серлелек белән сугарылган бәйрәм якынлаша. Әйт әле миңа, Гөлназ, син кыш бабайга ышанасыңмы? Тукта, җәй айларындагы мары урманнары кебек янып торган күзләреңнән күрәм, ышанасың. Һәм менә кыш бабайга кичкенә вакытта җырчыларның язган хатлары килеп эләкте бит әле миңа. Менә беренчесе. Кыш бабай исәнме? Минем зур үскәч президент буласым килә. Ләкин теләгемне тормышка ашырганда башка кеше белән бутама берүк. Әти дә һаман ялгышып садиктан икенче баланы алып кайтып китә иде. Минниханов Салават 12 яшь диелгән. Ә миндә шулай ук бер баланың хаты бар. Кыш бабай, мин ел буе үземне бик яхшы тоттым. Бөтен кешенең сүзен тыңладым. Бер генә начар сүз дә әйтмәдем. Инде хәзер бер рәхәтләнеп сүгенсәм ярыймы диелгән. Фәтхетдинов Салават 5 яшь.
Туктале, монда бу малайның таңы бер ясаган хаты бар. Бик актив ул, бик актив. Кадерле Кыш бабай, миңа баллы сладкий ашарга ярамый. Кортлыйсың диләр. Шуңа күрә полусладкий җибәрә алмассыңмы? 6 яшьлек Әбелханова Алсуда хат язган Кыш бабайга. Хөрмәтле Кыш бабай һәм кар кызы, минем сезгә соравым бар иде дигән ул. Елның калган 364 көнен сез ничек уздырасыз? Көньяк полюста безнең өчен уенчыклар җитештерәсездер инде. Әйеме? Шунда ук Алсуга Кыш бабай җавап та язып җибәргән. Юк, Алсу, барлык уенчыкларда Кытайда җитештерелә дигән. Кичкенә Галимов Айдарның да хатын укып китик инде. Кыш бабай, миңа футбол тубыда, тимер аяклар да, машинада кирәкми. Мин синең белән күп еллык килешү төзисем килә. Бүләк итеп һәр елны берәр уенчык мәче биреп барсаң яхшы булыр иде. Кыйммәтле металлдан эшләнгән булса, тагы да шәп. Аңлыйм, синең эшең күп. Шуңа шәхсән үзең китереп бирмәсәң, мин үпкәләмәм. Мин урындыкка менеп җырлагач, берәр бай абый яисә апа бирсә дә ярый дигән. Ә бит иң күңеллесе Айдарның әлеге теләге тулысынча бүгенге көндә үтәлде. Һәр елны яңа ел алдыннан татар җырында матур итеп җыр башкаргач, фестивалебезнең спонсорлары, күренекле шәхесләре аңа алтын барсынын тапшыра. Быел да искәрмә түгел. Тамашачы мәхәббәте номинациясендә яңа ел рухы белән сугарылган Ах хыяллар исемле искиткеч җыры белән Айдар Галимов кабаттан алтын барс премиясенә ия булды. Каршы алыгыз. Ихлас һәм үзебезнең яраткан җырчыбыз. Татарстаныбызның икенче туган төбәге дип санаучы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Мин яраткан карлар ява бүген. Мин туган кыш килде быелда. Гомер узган сайын туган көннәр күңелдә икән кыенда. Элеккәдәй булмас бер нәрсә. Элеккәдәй түгел бер кемдә. Ак хыяллар бүләге син миңа. Карлар яуган шушы бер көндә. Ак хыяллар бүләге син миңа. Карлар яуган шушы бер көндә. Мин яраткан карлар ява бүген. Саклый кебек безне шудан. Шул карларга яр буена юйлар. Үткәннәрне искә төшерәм. Элеккәдәй булмас бер нәрсә. Элеккәдәй түгел бер кемдә. Ак хыяллар бүләге син миңа. Карлар яуган шушы бер көндә. Мин яраткан карлар ява бүген. Күмеп безнең салган эзләрне. Әйткән сүзләрең аялмайсам да.
Min yaratkan karlar yawa bugün. Ayдар Галимов. Әйнді қазір тамашашы мәхәбәтін лайықлы рәвештә яулаган Айдар Галимовка алтын барсының һәм татар жырының дипломын тапшырыр өчен Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Иван Владимирович Кузнецов чакырыла. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Ин башта сезне җир бәйрәме белән тәбрик итәм. Лауреатларны ихлас күңелдән котлыйм. Фестивальгә азын гомер уңышлар телим. Айдар, дустым, сезне тамашачы мәхәббәттә номинациясендә җиңү белән һәм алда җырлы очрашулар әллә күп тапкырлар булсын иде. Браво! Спасибо большое. Ул сезне татарчада аңлый, Айдар әфәнде. Татарча, русча сүзлек биргән кешегә зур рәхмәт. Ayдар Галимов! Достар, Татар жыры фестиваленең мәгълүмати партнерларын искә алыйк. Игътибар экранга. Төп мәгълүмати партнер ТНВ Татарстан телеканалы. Генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн эшлекле электрон газетасы. Эшлекле интернет партнер РБК Татарстан мәгълүмат агентлыгы. Телеканаллар Казан телерадиокомпаниясе, Первый городской телеканала, ВГТРК, ГТРК Татарстан филиалы, порталлар Матбугат.ру сайты, Тацентр.ру интернет порталы, КЗНпортал.ру Казан шәһәре порталы, журналлар First K, Теленеделя, Вечерняя Казань газетасы. Фестивалебезнең мәгълүмати партнерларына ихлас рәхмәтлебез. Татар җырын сөюче хөрмәтле тамашачылар, без быел фестивальнең 16 яшьлеген билгеләп үтәбез. Вакыт ул бик тиз алга бара. Хәтерләсәк, әле менә кайчан гына шушы сәхнәдә Асылъяр белән бергә Карлыгачлар җырын узун чәчле Раяз Фашихов башкарып йөридер. Хәзер инде ул Татарстанның ат казанган артисты исеменә лаек булды. Әле кайчан гына нәкъ шушы сәхнәдә тәҗрибәле ханымнар компаниясенә ияләшәгенә килүче Мөнир Рахмаев тыз-быз сикереп шабып йөридер. Инде хәзер ул да олыгая төште. Акробатик хәрәкәтләре кимеде. Кимедеме? Сизгәнсездер име? Ә бит күп тә үтмәс, шушы сәхнәгә хәзерге йолдызларның балалары да аяк басыр. Мәсәлән, Искәндәр Фазлы Әхмәтов яшәтәсе килә әткәйләрне җыры белән. Рамазан Фасиховның Котлыйм әти халык артисты исеме белән җырын радиодан шактый еш әйләндерерләр. Раян Темаевның Минем әти депутат җыры хит-парадлардан төшмәс Алла бирса. Әтисенең исемнәр кушуга экстравагант булуына гәрләнгән Эммануэль Сафиуллинны әйткән дә юк. Әти нигә дип үзгәләнер ул бичара. Шул ук Мансур Рахмаев ул вакыт өчен бик тә популяр булган әткәем эшләпәләре хитын башкарыр. Киләчәктә кем генә ничек кенә җырламасын, нәрсә дип җырламасын, алар безнең горурлыгыбыз, алар безнең киләчәгебез. Чираттагы номинация интернет кибетләрдә иң күп сатылган җыр. Һәм беләсеңме нинди җыр ул? Балаларым. Татар җыры сәхнәсендә гүзәлләрнең гүзәле. Гүзәллеге исемендә тышкы кыяфәтендә генә түгел, иҗатында да урынлы чагылучы Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова. Каршы алыгыз. Yaşı xərətiyəni Qızlarım di, bunlarım di Yaşı xərətiyəni
Худайымның бүләге өсіп туймас ғазиз балалар яратылып яши бик бәхетле Көтіп алған бәхеті кәйлер Ең зор шатлық юаныш Сaf сүйінің жемешелері Бұлсын мәгілі қуаныш Сaf сүйінің жемешелері Бұлсын мәгілі қуаныш Құдайымның бүләге өсіп туймас ғазиз балалар яратылып яши бик бәхетле ата-аналар Лай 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 ла Лай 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 ла Балаларым, балаларым, нәсіл давамшылары Уларым да, қызларым да, ең зор бұлышыларым Уларым да, қызларым да, ең зор бұлышыларым Құдайымның бүләге өсіп туймас ғазиз балалар яратылып яши бик бәхетле ата-аналар Құдайымның бүләге өсіп туймас ғазиз балалар яратылып яши Фәрештәләр сезне сақласын Фәрештәләр сезне сақласын Бонуслар! Бәхетле болсындар, балалар! Гүзел Уразова, Илдар Хакимов һәм аларның искиткеч кызлары. Илари һәм Камилла. Истә калдырыгыз әлеге кызларның исемнәрен. Уллары да бар бит әле монда. Ой, рәхмәт Ясып. Кайсына алырга да белмим чәчәкне. Рәхмәт Ясын. Хәерле кич, дуслар. Гүзәл Уразовага лайыклы бүләген Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Рәсәй Федерациясындагы вәкаләтле вәкиле Әхмәт Шинравил Калимулла улы тапшыра. Хөрмәтле дуслар, беренчедән 12 миллионны Мәскәү шәһәрендә яшәүче 500-дән артык милләттәшләребездән, якташларыбыздан сезгә кайнар сәлам. Менә бу татар җыры монда 16-нчы тапкыр узса, Мәскәүдә 2 тапкыр булды. Өметебез бар, тагын 12 тапкыр, 14 тапкыр матур итеп Мәскәүдә узачак дип. Бундый җырлар булганда, мондый җырчылар булганда халкыбыз көчле, дәүләтебез көчле, Татарстаныбыз көчле. Чөнки менә бу 8 миллион бөтен дөньяга таралган татарларны только шундый матур, гүзәл кызлар гына бергә оештырып, туган үзләренең тарихи кеше җирләренә алып кайта алалар. Шуңа күрә безнең авылда бик матур, бик изге әби бар иде, олы яшьтә инде. Һәр вакытта студент вакыттан кайтып йөргәндә, сорыйк, абыстай, хәлләрегез ничек дип, ул әйтә, улым, Аллага шөкер, хәлләрем әйбәт, мин бит әле яшь, бөтен әйберем дә урында дип. Шуңа күрә гүзәлгә әйтәсе килә, шулай күп еллар матур итеп җырлап, шул балаларны тәрбияләп, эш бала гына әле безнең демографик әйбәт ситуация. Шуңа күрә Мәскәү шәһәрендә, Гарәбстан ярларында, Төркия ярларында, Европада узатран сабантуйларда җырлап, бөтен халкыбызны жыйса, без тан шатланып каршыларбыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Раил Калимович. Гүзәл Уразова лайыклы бүләген ала. Үзе генә түгел, барлык гаиләсе белән. Син тагын гүзәл
балалар белән Илдарны бикләп киткәнсең, китәсең дип әйтәсең Гөлназ. Килгәннәр, барысы да килгәннәр. Гүзел Уразова. Кая гына булсак та, кем генә булсак та, күңелебездә безнең туган як җыры. Ераграк киткән сайын, озагракка киткән сайын, шушы туган җыр сагындыра, туган туфрак сагындыра. Туган ягыбыздан китеп, кайларда гына гомер итсәк тә, нинди генә дәрәҗәләргә ирешсәк тә, без барыбер шул авыл балалары булып калабыз. Авыл безне барыбер үзенә тартып кайтара. Туган як хакында күпме җырлар, күпме шигырьләр иҗат ителгән. Туган якны сагыну, туган якка тартылу хисе ул шагыйрьләргә генә түгел, әлбәттә, һәр кайсыбызга хас. Ул бит безнең иң эчкерсез һәм ихлас хисләребезнең берсе. Без янәдән туган якка сәяхәт итеп алыйк әле. Туган якның шишмә тавышын, кошлар сайравын хәтердә бүген безне биредә җыючы җыр аша яңартып алыйк әле. Халык мәхәббәте номинациясендә җиңә яулаган җыр туган якка сәяхәт дип атала. Башкаручы үз халкының мәхәббәтен тулаем яулаучы. Безнең туган ягыбыз җырының бүгенге көндә башка төбәкләрдәге илчесе, Татарстанның халык артисты Салават. Hayırlı işler barıgızgı da. Bayram bilen. da gelek irek Tuğanı yakka paytığına iki sirek Jırlargına yazabız şu soğanıp Enikeylerge tuğanı yakka tabınıp Jırlargına yazabız şu soğanıp Enikeylerge tuğanı yakka tabınıp Maturlık taş yollardan yalı kaş Şirem yolunu bir kurerge zarı kaş Kaytlı kalıp bulameni oğulga Üryangadan yaşav kuşi alırga Kaytlı kalıp bulameni Sabıyalar Dinde bezge ülkenler dip barıylar İlk şulayda bir duyganşı sıv kerip Yürümeli yalan ayak yürür İlk şulayda bir duyganşı sıv kerip Yürümeli yalan ayak yürür Jırlargına yazabız şu soğanıp Emikey
tuğan yapta tabınır Erkeylerge tuğan yapta tabınır Erkeylerge tuğan yapta tabınır Татарстанның халық артисті Салават Фәтхетдинов. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Салават ясың. Кабыйл 16-нчы мәртәбә 17-нче Алтын Барсының Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Шәйхразиев Васил Гаясов улы тапшыра. Хәерле кич, татар жыры, моңын яраткан тамашачылар. Безнең татар халкы һәр вакытта да булдыклы, эшчән булган һәм булачакларда. Безнең әтиәниләребез, әби-бабайларыбыз үзләренең мәхәббәтләре белән, гырыф-гадәтләре белән безне һәр вакытта да туган якка тугрыклы итеп тәрбиялиләр. Һәм без үсеп җиткәчтен үзебезнең шәһәрләребезне, районнарыбызны, республикаларны хуплап бергә алга алып барабыз. Татар халкы өчен ул җыр бәхет булганда да, моңсу булганда да, һәр вакытта да бердәм булган. Шул вакытта әйтәсе килә, кайгы белән бәхетне дә җыр аша уртаклаша беләбез. Менә миңа хәтле чыгучы җитәкчеләр һәрберсе дә үзенең иң беренче Камил әфәнде белән Марат әфәндегә рәхмәтләрен әйттеләр. Алар менә монда өстә, әйдәгез әле тагын бергәләп, аларга кул чабып, рәхмәтле булып, аларга эшләрендә, булачак фикерләрендә зур уңышлар телик. Хәзер сәхнәдә безнең халкыбызның иң яраткан җырчыларының берсе Салават Зәкиевич тора. Иң зур билгеләрнең берсе барыс билгесен мин bütün татар халкы исеменнән Салават Зәкиевич сезгә тапшырам. Бик зур рәхмәт Марат Камил сезгә, бик зур рәхмәт оештыручыларга, халыкка. Мин моңа шаклы 27 ел буена хатын мәхәббәте номинациясында җиңеп килгән идем. Беренче тапкыр халык мәхәббәте. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, әйтәсе сүзем бар иде. Без хактан да бәхетле халык. Без һәр вакытта да үзебезнең авылларыбызны, бәләкәй чагында эчкән чишмәләребезнең суларын искә төшереп уянабыз. Районнарыбызны, шәһәрләребезне коклыйбыз. Biz Татарстаннан, biz татарлар дип һәр вакытта да гырланып яшыйбыз. Кайткачтын да һава тутырып, күкрәкне җиңеп, мин яратам сине, Татарстан дип әйтәбез. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Васил әфәндегә Салават Фәтхетдинов, халык мәхәббәте. Инде бәйрәм булгач, әлбәттә, ничек инде бәйрәм тортсыз узсын ди. Дуслар, бәйрәм тортын каршы алабыз. Бүгенге фестивалебез искәрмә түгел һәм татар җырының партнеры Аль-Риза кафе кондитер шелтәреннән зур бәйрәм торты. Бер алкышлап алыйк әлеге татлы бүләгебезгә. Инде шушы урында сүзне Аль-Риза кафе кондитер шелтәрен гамәлгә куючыларның берсе Шәйхетдинова Алсу Рәшит кызына бирәбез. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга, сәхнәгә чыккан артистларга, искиткеч тантана. Бүген Татар җыры фестиваленә бездән уны шундый татлы бүләк. Тормышларыгыз шушы тәмле торт кебек баллы булсын. Аль-Риза белән бәйрәмнәрегез истә калачак. Рәхмәт.
Шушы урында сүзләр артык кебек. Бар әйтәсен җыр белән җиткереп булганда, нигә әле җырламаска? Күңел дә бит бу мизгелдә бары җыр таләп итә. Туган як җырын, туган якка мәхәббәт җырын. Мин яратам сине, Татарстан. Әлеге җырны фестивалебез ахырында без инде ничә еллар дәвамында матур бер традициягә үрелдереп җырлап киләбез. Һәм инде быел 16-нчы татар җырында туган ягыбызга, аның кабатланмас моңына багышланган татар җырында әлеге җырны башкармау мөмкин түгел. Мин яратам сине, Татарстан. Бу барыбызга да яхшы таныр җыр исеме генә түгел. Бу безнең туган ягыбызга караш, аңа карата соклану, аны олылау, аңа рәхмәт билгесе. Әйдәгез аны бергәләп җырлыйк. Yaratam seni Tataristan, baltanların için yaratan. Kükret yaşın yaşnep yavgan, yangırların için yaratan. Kükret yaşın yaşnep yavgan, yangırların için yaratan. Yaratan seni Tataristan, gurur halkın için yaratan. Can eritken erken dilin için, Tatar dilin için yaratan. Can eritken erken dilin için, Tatar dilin için yaratan. Kodaştırgan urmanların için, Tugayların için yaratan. Tugayların seydaşların için, Celillerin için yaratan. Tugayların seydaşların için, İlhamların için yaratan. Yaratam seni Tataristan, baltanların için yaratan. Kükret yaşın yaşnep yavgan, yangırların için yaratan. Kükret yaşın yaşnep yavgan, yangırların için yaratan. Tataristan seni yaratan. Yaşasın tatar jırı, yaşasın tuğan yakka мәхәббәт. Гөрләсен Татарстаныбыз, яшәсен татар җыры. Киләсе очрашуга кадәр хөрмәтле кунаклар, 2нче елга 17 яшьлек татар җырына барыбыз да очрашырбыз. Бәйрәм белән, киләчәк яңа еллар белән сезне. Исән сау булыгыз!